Татар дөньясыннан хәбәрләр. Сәлам, кадерле милләттәшләр! Программабызны милләтебезнең фаҗигалы язмышы нәтиҗәсендә дөньяның төрле почмакларына таралган халкыбызны сөендерүче бер хәбәр белән башлап җибәрик. Без, төрле җирләрдә яшәсәк тә, бер гаиләнең әгъзалары кебек, шатлыгыбыз да, кайгыбыз да уртак. Инде сөендерүче хәбәребезгә килик. СССРның танылган галәм белгече, татар Роальд Сагдиев Америка Кушма Штатларында медаль белән бүләкләнде. Академик Сагдиевка Калифорния штатының Лос-Анджелес университетында унҗиденче июньдә үткәрелгән тантанада университетның иң югары бүләге бирелде. Ул шушы бүләккә фәнгә керткән зур өлеше, казанышлары сәбәпле лаек табылды. Университетны тәмамлаучылар хөрмәтенә үткәрелгән тантанада Сагдиев белән бергә архитект Пей, астронаут Анна Фишер ханым да бүләкләнделәр. Сагдиев Лос-Анджелес университетында ясаган чыгышында үзен салкын сугыш бетүнең хәбәрчесе дип атады. Ул университетны тәмамлаучыларны кыска мөддәтле максатлар өчен түгел, ә дөнья проблемалары, бигрәк тә туздырылган тирә-юньне коткару кебек озын мөддәтле эшләр өстендә эшләргә чакырды. Сагдиевнең сүзләренчә, салкын сугыштан соң табигый мохитне саклап калу эшенә атом-төш фаҗигасеннән сакланып калу кебек зур әһәмият бирелергә тиеш. Роальд Сагдиев Мәскәүдә урнашкан Галәмне тикшерү институтының директоры булган чакта СССРның Галәм программасына зур өлеш кертте. СССР Халык депутатлары корылтае әгъзасы Сагдиев Горбачевның якын киңәшчесе. Татар халкы арасыннан Рудольф Нуриевтан соң дөньяча мәшһүр икенче бер балет остасы чыкты, Ирек Мөхәммәдов. Безнең өчен горурланырлык бер күренеш. Инде американ газетасы New York Times-ның язуына караганда, Мәскәүдәге Большой театрның йолдызы Ирек Мөхәммәдов Британиядәге Патша балет театры белән килешкән. Ул Лондондагы шушы театрда баш биюче булачак икән. Әлбәттә, бер яктан бик яхшы хәбәр. Бер татар биючесенең дөньяның иң танылган балет-опера театрында бию дәрәҗәсенә күтәрелүе без татарларны куандыра, горурландыра. Әмма, икенче яктан, Фәния Хуҗахметованың Социалистик Татарстан газетасында бу ел башларында чыккан мәкаләсен хәтерләми кала алмыйм. Фәния ханым шушы мәкаләсендә барлык сәнгатькярләребезне, зыялыларыбызны илгә, Татарстанга кайтырга өндәгән, хөкүмәт аларга кирәкле игътибарны күрсәтсен иде дип язган иде. Без, Ирек Мөхәммәдов үзен Лондонда да, башка җирләрдә дә татармым дип әйтер дигән өмет белән калабыз. Инде чит илләрдә, дөресрәге, Америка Кушма Штатларында Сан-Францискода яшәүче татарлар турында бер-ике хәбәр. Сан-Францискодагы татар оешмасы ай саен инглиз телендә информацион бюллетень чыгара. Оешма ай саен шушы бюллетеньне миңа җибәреп тора. Бу информацион бюллетеньнең июнь санында, төрле хәбәрләр белән беррәттән, Ленинградтагы мәчетне төзекләндерү эше өчен 4500 доллар иганә җыелды дигән хәбәр дә бар. Ленинград мәчете өчен иганә җыештыру эше Рамазан бәйрәме уңае белән җәмгыятьтә үткәрелгән чәй мәҗлесендә башланган. Бюллетень чәйгә килә алмый калган татарларга да мөрәҗәгать итә һәм иганә чекларыгызны оешма адресына җибәрә аласыз дип белдерә. Ләкин шушы эшне тизлектә эшләгез, чөнки җыелган акча июнь азагында Финляндиягә күндереләчәк, Анда Ленинград мәчетен төзекләндерү өчен кирәк булган төзү материаллары сатып алыначак һәм Ленинградка җибәреләчәк дип язылган. Информацион бюллетень тагы оешма бинасында һәр якшәмбе көнне сәгать унда балалар һәм өлкәннәр өчен татарча курслары алып барылганын да хәтерләтә. Сан-Франциско татарлары өчен һәр сишәмбе көнне кичке сәгать җидедә дин дәресләре дә оештырыла. Юлы Калифорния якларына барып чыгачак татарларга шуны да хәтерләтик. 24 нче июньдә Сан-Франциско татарларының еллык пикнигы үткәреләчәк. Бу инде үзенә күрә Сабан туй булачак дигән нәрсәне аңлата. Без, Азатлык радиосының хезмәткәрләре, һәм Калифорниядәге татарларга, һәм СССРдагы татарларга Сабан туйда күңелле вакыт үткәрүләрен Сабан туе җыры белән теләп калабыз. Сынатма, җырла кияү бии, килен бии, тора көнем бүген. Хоп-хопа, хоп-хопа, Сабан туе бер генә, бер генә, Күңел ачып йөр генә, йөр генә. Җырла кияү бии, килен бии, тора көнем бүген. Хоп-хопа, хоп-хопа, Һей! Күп итеп атлар килә, тояклардан утлар сибә, Чатлылар, чатлылар. Батыр булсаң, күтәреп ал, күтәреп ал, сыртыңа сал. Хоп-хопа, хоп-хопа, Сабан туе бер генә, бер генә. Батыр булса җиң генә, җиң генә. Батыр булсаң, күтәреп ал, күтәреп ал, сыртыңа сал. Хоп-хопа, хоп-хопа, Сабан туй, сабан туй, сабан, сабан туй, сабан туй, сабан Балыгын булганлыгын, өлгерлеген, уңганлыгын югалтма, югалтма. Егет булса шундый булсын, кулын уттай уйнап торсын. Хоп-хопа, хоп-хопа, Сабан туе бер генә, бер генә. Күңел ачып йөр генә, йөр генә. Егет булса шундый булсын, кулын уттай уйнап торсын. Хоп-хопа, хоп-хопа. Егет булса шундый булсын, кулын уттай уйнап торсын. Хоп-хопа, хоп-хопа. Хей! Бүген Казан радиосы студиясендә ерактан килгән кунак. Ул Фәридә Хәмид. Көнбатыш Германиядән Казанга күптән түгел кунакка килеп төште. Фәридә Хәмиднең Татарстан җирендә беренче булуы. Аның әтиләре дә чит илдә туган, Кытайда. Әбиләре, бабалары егерменче еллар башында авыр чорларда читкә киткәннәр. Фәридә Хәмид Истанбул университетында укыган, Төркиядә үскән, аннары Финляндиядә гаиләсе белән яшәгән. Соңгы җиде-сигез елда Германиядә, Мюнхен шәһәрендә Азатлык радиостанциясендә эшли ул. Күпләрегез аның дөнья хәбәрләре турындагы тапшыруларын ишеткәнегез бардыр. Фәридә ханым, сезнең менә шушы җиргә баскач иң беренче туган фикерләрегез нинди икән? Әлбәттә, бу юлның төп максаты халкым белән очрашу иде. Мөселманнар өчен Мәккә ничек кыйбла булып торса, без, чит илләрдә яшәгән татарлар өчен Казан нәкъ менә шул. Монда килү, чит илгә килү түгел, үз ватанына кайту дип әйтә алам. Әлбәттә, Татарстан, бигрәк тә Казан миңа бөтенләй таныш түгел дип әйтә алмыйм. Аның турында байтак мәгълүматка ия. Аны газет-журналлардан, видеотасмалардан таныйм. Һәр урамы, һәр почмагы, һәр бинасы миңа таныш. 100 тапкыр ишеткәннән бер кат күрү яхшырак, файдалырак дип әйткәннәр. Шуның өчен үземнең килеп каравым, күрүем һәрхәлдә файдалырак. Менә сезнең монда килүегез Җир шарының түгәрәк икәнен тагы бер мәртәбә күрсәтә. Бабаларыгыз шәрыкка таба чыгып киткән булса, инде илләр гизүп, ниһаять, көнбатыштан безгә килепме, кайтыпмы төшкәнсез. Сезнең кебек башка мөһаҗирләргә дә безнең халкыбызда кызыксыну бик зур. Чыннан да, этнос, халык төшенчәсе без элек уйлаганнан зуррак төшенчә икән ул. Без сезне туган итәбез, үзебезнең милләттәшләребез, халкыбыз итәбез. Без сезне сагынабыз. Һәм әле безнең сезнең турыда мәгълүматыбыз җитми. Шуңа күрә дә менә сезне чакырганда яңа гына төзелгән Татарстанның Ватан исемле җәмгыяте, Казанда яшәүче сезнең таныш иҗат интеллигенциясе вәкилләре дә шулай катнашты. Сез безнең шундый кунак. Еш кына бирелә торган сорауларның берсе, иң беренчесе инде, безнекеләр ничек яши анда, татарларның чит илләрдә рухи тормышлары ничек бара икән дип сорыйлар. Сез моңа ни дип җавап бирер идегез? Сезгә мәгълүм инде, мин Кытайда туып, Төркиядә үстем. Финляндиядә озак еллар яшәдем. Шунлыктан мин сезгә Төркиядә үткәндә татарларның мәдәни-иҗтимагый тормышы турында бер-ике сүз әйтә алам. Финляндиядә дүрт ел чамасы укытучы булып эшләдем. Андагы тормыш турында бер-ике сүз әйтә алам. Шуннан башлап китик әле Төркиядән. Әйдәгез. Төркиядә 1963 нче елларда Тукай клубы, яшьләр клубы оешты. Мин шунын актив әгъзасы идем. Максатыбыз татар мәдәниятен, татар культурасын өйрәнү һәм моны дәвам иттерү иде. Шул нияттән профессорлар, галимнәребезне чакырып дискуссияләр үткәрә идек. Ул чакта әле исән булган Рәшит Рәхмәти Арат, Абдулла Баттал Таймас кебек тарихчылар безнең клубка килеп, безгә мәдәниятебез, тарихыбыз турында лекцияләр укыйлар иде дип әйтә алам. Сәхнә, ансамбльләр оештырдык, төрле пьесалар сәхнәгә куйдык. Фәридә ханым, нинди пьесалар, кемнәр куйды анда, кемнәр уйнады? Анда атказанган артистлар бар идеме? Юк инде, үзара да алар. Сез кемне, мәсәлән, уйнадыгыз? Мин беренче булып Галиәсгар Камалның Беренче театр дигән әсәрендә уйнаган идем. Шуннан Гаяз Исхакинең Җанбаевич дигән әсәрендә уйнаган идек. Тагы кемнәр? Ул сәхнәдәме? Катнашканнармы? Ну, мәсәлән, монда килеп киткән Надир Дәүләт, Фәрит Иделле кебек иптәшләр катнаштылар. Алар кызыклы вакыт иде. Өйдә җыелып сөйләп утыра идек. Ул турыда күп репетицияләр я клубта, я өйдә. Шул сары бияне кишнәтеп уйнап. Ул сары бия кишнәтеп дигәне нәрсә була әле? Ул самовар куеп җибәр дигән сүз була. Чәй эчеп җибәрик әле. Менә күргәнемчә, Чыннан да, чит җирләргә китсәләр дә, безнең милләттәшләребез, аларның күбесе зыялы кеше булганнар инде, алар үзләренең милли рухларын һич кенә дә онытмаганнар һәм үз балаларына, хәтта балаларының балаларына да биргәне сизелеп тора. Бу эш хәзер дә дәвам итә микән? Әлбәттә, монын иң яхшы үрнәге менә Финляндия булып тора. Анда мәктәптән тыш җәйге курсалар, дин һәм тел курсалары дәвам итә. Анда инде тик Финляндия, Швециядән генә түгел, Ә АКШтан, Америка Кушма Штатларыннан да хәтта балалар килеп тора. Максат, телне, динне өйрәнү һәм моны дәвам иттерү, киләсе нәселләргә тапшыру, әби-бабайларның безгә тапшырган мирасны дәвам иттерү. Менә сез үзегез шәхсән бу җәйге милли лагерьларны оештыруда ниндирәк формада, ни төсле катнаштыгыз? Мин анда төркчә, татарча тел укытучысы һәм кечкенә балаларга дин дәресләре биргән идем. Ул лагерьлар күл буендагы бер мәктәптә оештырыла иде. Шунда 55-60 чамасы бала җыелып килә иде. Анда зуррак балаларга имам дин дәресләре бирә иде. Аннан башка ай азагында шул бер ай чамасы дәвам иткән курсада нинди булса бер пьеса балалар белән сәхнә әсәре куела иде. Инде булса җырлар, биюләр, шул да максат итеп куела иде. Бу бик зур нәрсә, минемчә. Менә безнең үзебезнең радиобыз, аз вакытлы булса да, матбугатыбыз бар. Мөһаҗирләргә мөмкинлекләр бөтенләй бирелмәгән дисәк тә, алар ул мөмкинлекләр алар үзләре дә тудыралар икән. Әле ишетеп торабыз, Нью-Йоркта, Сан-Францискода һич югы бәлеш, пилмән пешереп булса да, очрашып, дини бәйрәмнәр үткәреп, үзләренең күңелләрен үзләре юаталар. Инде хәзерге заманда, хәзерге шартларда ниндидер үзгәрешләр булуы да мөмкин, мохтаҗлыклар да арткандыр. Менә бүгенге чорда бу якта үсеш булыр микән, кайту булыр микән, мин әле күреп торам, менә сезнең Истанбулдагы Тукай клубы кебек клублар, Финляндиядәге кебек оешмалар бик күп түгел хәзергә. Моның өчен нәрсәләр эшләргә кирәк булыр икән? Моның өчен контактларны, элемтәләрне ныгыту бик мөһим булыр иде. Бигрәк тә, бүгенге көндә политик сәхнәдә зур үзгәрешләр булып яткан чакта, без татарлар да шушы үзгәрешләрдән файдаланырга, Татарстан белән чит илләрдә яшәүче татарлар арасындагы контактлар ныгырга тиеш. Галимнәр белән алмашу, студентлар белән алмашу, журналист буларак әйтер идем, корреспондентлар, журналистларның килеп китүләре. Бу эшләр файдалы булыр иде. Артистлар. Артистлар, әлбәттә, ул турыда сүз дә бармый. Бу татарлар өчен күңелле булыр иде. Татарларны пропагандалау, аларның мәдәниятен чит илләргә таныту ягыннан да. Ләкин иң беренче очракта әйтер идем, менә галимнәр, журналистлар, мин боларга беренчел әһәмият бирер идем. Фәридә ханым, менә шушы үзегездәгә күптән таныш булган җир, халык белән танышканнан соң, үз күзегез белән күргәннән соң, сез нинди хисләр алып кайтып китәсез? Хисләрне аңлату сүзләргә тегү бик кыен. Бу минем халкым белән беренче очрашу булды. Менә кичә генә Болгарда булып кайттым. Бу минем, белмим, үземне белгәннән бирле, тарихны бераз гына белгәннән бирле үземә максат итеп куйган нәрсә иде. Андагы хисләрне аңлату һәрхәлдә бик кыен. Без бит чит илләрдә яшәсәк тә, шул ук халык, бер милләт кешеләре. Мин үзем монда тумасам да, минем тамырларым монда. Фикерләребез, күңелләребез бер булсын. Рәхмәт, Фәридә ханым. Бу әле сезнең беренче сәяхәтегез. Шул ук вакытта Ватан җәмгыятенең беренче эшләгән, ясаган адымнары. Бергәләп хезмәттәшлек итәргә язсын. Милләтебез очрашып, кавышып торсын. Сагынулар озакка бармасын. Иншалла. Зөлфәт Хәким. Эмигрант Сөнгатулла белән сөйләшү. Америка Кушма Штатлары, беренче бүлмә. Исәнме, авылдаш! Котлыйм сине 90 яшең тулу белән! Сиңа сәламәтлек, озын гомер телим. Үземнең хәлләргә килгәндә, бер көе гомер кичереп ятам. Саулыгым гына бөтенләй юк. Каян булсын инде ул, мин дә 91 нче яшемдә бит. Аннары мин күргәннәрне эт тә күрмәгәндер. Ашыгам сиңа шатлыклы хәбәр җиткерергә. Безнең Рәсәйдә тагын революция башланды бит әле. Тик менә зиһенем томалланды. Хәтерем начар, акылым да алышынгалап тора, шул сәбәпле нинди революция икәнен әлегә бөтенләй үк аңлап бетермим. Минем аңлавымча, аның тегесе дөрес булмаган бугай. Сезне, ак эмигрантларны хәзер бездә ихтирам итәләр. Телевизордан да бик еш күрсәтәләр. Гәҗитләрдә дә мактап, зурлап язалар. Эмигрантларга кире кайтырга рөхсәт ителә, ди хак булса. Сөнгатулла, алай-болай кире кайтырга ниятең юкмы? Кайт, дустым, ике дә уйлап торма, туп-туры үземә кайт. Менә 2000 нче елда фатир бирәбез, диләр. Рәхәтләнеп яшәп ятарбыз икәүләшеп. Син элеккеге ак әфисәр буларак зур ихтирамга лаеклы булачаксың монда. Реабилитациягә һичшиксез эләгәчәксең. Мин генә ул, Кызыл Армия сафларында кан койган килеш, гомерем буе эт тибенкәсендә йөрдем. Бу революция теге коточкыч еллардагы шикелле зәһәр һәм канкойгыч булмаячак, диләр. Кайтырга исәбең булса, үзең белән корал алып кайтып йөри күрмә, картаеп беткән башың белән. Алай бик кирәк була калса инде, минем әле 20 нче елда ук яшереп куйган ике маузерым, бер ящик патроным бар. Алло, Сөнгатулла, анда сезнең Әмрикәдә вакытлы хөкүмәтнең башлыгы Керенский да яшәп ята дип ишеттем. Исәнме әле ул? Исән булса, ул да кайтсын. Сөнгатулла туган, кайт. Бу революциядә Сиваш сазлыкларының син бер ягында, мин икенче ягында күшегеп, атышып ятышлы булмаячак. Бу юлысы аклар яклы да, кызыллар яклы да булмабыз, Алла бирса. Чөнки гел революцияләр кайнап торган илдә анархист булудан да яхшысы юктыр дип уйлый минем әле бөтенләй үк миңгерәүләнеп бетмәгән башым. Әнә бит ничек буталып бетте бездә барысы да, Сөнгатулла. Дус дошман булган икән. Ә дошман әйбәт кеше булып чыкты. Теге 30 нчы елларда колхозлар төзү дә дөрес нәрсә булмаган икән. Халык хәзер пыр тузып кулаклар истәлегенә һәйкәл куюны таләп итә. Тик ул һәйкәлне бер дә күз алдына китерә алмыйм. Бер ат хәтле Көрәк сакаллы мужик ясап куярлар инде, обрез тоттырып. Ярар инде. Ансында безнең эш юк. Ансында безнең эшебез юк инде, мин әйтәм, Сөнгатулла. Безгә инде хәзер туган актык көннәребезне тыныч кына үткәрергә кирәк. Кайт, Сөнгатулла туган. Чыгып килә безнең кояш. Бер дә курыкма. Син теге унтугызынчы елны Царицында атып үтергән комиссар Самойлов үзе халык дошманы булган икән. Әле беркөнне гәҗиттә укыдым. Әле кайтсаң, сиңа бәлки берәр медаль дә бирерләр шул хайван өчен. Китәсең калмаган чит илләргә, Сөнгатуллакаем. Минем шикелле бер 15 ел утыра идең утыруын төрмәләрдә. Аның каравы, вафат булгач, туган туфрагыңа күмеләсеңә ышанып яшәр идең калган гомереңне. Мөмкинлегең булса, кодрәтеңнән килсә, кайт, дустым. Менә әле бездә тагын мәчетләр төзергә җыеналар. Чөнки халык бернәрсәгә дә, беркемгә дә ышанмый башлады. Шуңа күрә халыкны яңадан Аллага ышандырырга маташалар. Дөрес булса, мәчеткә йөрмәгән кешегә иткә, шикәргә, кер порошогына, сабынга талоннар бирмәячәкләр, ди. Кайтырга уйласаң, теш пастасы, шикәр, чәй ише вак-төякне күбрәк алып кайт үзең белән. Әле мин кичә гәҗиттә укыдым. Имеш, японнар асфальтны шампунь белән җуалар икән. Бездә баш җуарга да шампунь юк. Әгәр дә инде алай-болай кайтырга уйласаң, үзең белән бер-ике шампунь алып кайта күр. Аяк уа торган әдиколоннар да бардыр Әмрикәдә, ансын да онытма. Бездә эчеп бетерделәр инде. Башка әйберләрне ничек тә табырбыз әле монда да. Революция вакытында урлап та, талап та була ул, үзең беләсең инде, син революцияләрне күргән кеше. Ярый, Сөнгатулла, сау бул. Котлыйм сине тагын бер кат 90 яшең тулу белән. Көтәм сине революцион Рәсәйдә. Гәрәй Рәхим. Шүрәле туны. Мин үзем яшьләрне үлеп тә яратам инде. Чалбар кигән кыз-кыркыннан, биленә кадәр сакал үстергән егет-җиләннән көлеп йөрүче катып калган ата-аналарны җенем сөйми. Үзем менә дигән модный, современный кыз белән малай үстерәм. Икесе дә урта белемле. Малаем былтыр бетерде ун классны, ә кызым быел. Ну, дүртле-бишлеләре булмаса да, өчлегә ерып чыктылар, Аллага шөкер. Анысына да рәхмәт. Мәктәпләрдә ул хәзерге яңа программаларга бала-чаганың түгел, минем үземнең дә теш үтми әле монда. Ун классны тәмамлагач, кайбер рәхимсез ата-аналар шикелле, балаларымны завод-фабрикага да кумадым, институтка кер дип тә аптыратмадым, авыл хуҗалыгы эшләренә дә, чөгендергә дә, бәрәңгегә дә, суганга да кушмадым. Соң үзегез уйлап карагыз, ун ел буе газапланып, арып-талып белем алганнар икән, инде бер биш-алты ел ял итсеннәр, киләчәккә көч тупласыннар. Хатын эшләп тора, үзем эшләп торам, хөкүмәткә рәхмәт. Каерып акчасын алабыз, рәхәтләнеп ныгысыннар балаларыбыз, әйе. Өйдә утырып ялыкмасыннар, күңелсезләнмәсеннәр дип, 15 төрле мода журналы яздырдык үзләренә. Ике көн саен бер мода журналы килеп тора. Теләкләренә каршы килгән юк. Нәрсә телиләр, шуны кияләр, кая телиләр, шунда баралар, кайчан телиләр, шунда өйгә кайталар. Төнге сәгать бердә дә, икедә дә, әле менә күптән түгел, Рамазан аенда төнге сәгать дүрттә дә кайттылар. Соң йөрсеннәр, ник тыясыз? Гүләйт итсеннәр кичләрен, яшь чаклары, темпераментный чаклары. Менә безнең кебек картаеп, буыннары каткач та өлгерерләр әле җокларга. Без әнкәсе белән шул балаларга куанып яшибез инде бу дөньяда. Заман дип бик алай алга да чапмыйбыз, заманасыннан бик алай артка да калырга теләмибез. Эштән бушаган арада икебез дә татарча китаплар, журналлар, гәҗитләр укыштыргалыйбыз. Икебез дә хатын белән бәләкәйдән үк Габдулла Тукайның Шүрәлесенә гашыйкбыз. Туган якларны, Авылны искә төшерә, рәхәт хатирәләр дөньясына алып китә шул Шүрәле шигыре. Әле менә Шүрәленең яңа китабы чыккан икән. Китап кибетенә керү белән сатып алып кайттым. Тышына зур итеп Шүрәле рәсеме төшереп куйганнар. Эчендә дә матур-матур рәсемнәр. Хатын белән укып чыктык, рәсемнәрен карап ләззәтләндек. Ул да булмады, шау-гөр килеп балалар кинодан да кайтып керделәр. Кызым чалбарын сала алмыйча зарланып алды. Балагы тарырак икән, ботына сыймый. Ә улым көзге каршысына килеп басты да, беләк буе үстергән сакалын сыпыра-сыпыра кара кайгыга батты. Сөйгән кызы Мришадә, Мөршидә дигәне, муенына аскан медальонына салып кую өчен малай сакалының өч бөртек җонын җолкып алган. Кадерләп үстергән сакалны сирәгәйткән. Кызыйның хоббисы шул икән. Йөргән җегетләренең сакал җонын медальонына җыя. Әй, балалар, балалар! Бар иде бит сезнең кебек юктан гына зар елаган вакытлар. Чабата бавы өзелсә дә, утын ярганда балта сабы сынса да җылый идек, зарлана идек. Һәр замананың үз мәшәкате, үз зары шул. Чишенеп ташладылар да болар, бүген килгән мода журналларына ташландылар. Без әнкәләре белән аларга комачауламас өчен кухняга чыгып чәй әзерли башладык. Үзебез чәй әзерлибез, үзебез шыпырт кына тегеләр сөйләшкәнгә колак салабыз. Чаштыр-чоштыр журнал актардылар да болар, кинәт кенә тынып калдылар. Бераз гына тын торганнан соң улым нәрсәгәдер сокланып, Вот это да! дип сузды. Смотри, Фредуа! Фәридәне иптәш кызлары шулай дип йөртәләр безнең хәзер Татарстанның башкаласы Казан шәһәрендә. Фредуа! Вот это шуба! Ой, Браун! Монысы улымның исеме була инде, Борһан. Ой, Браун, это же натуральный мех, дип чәрелдәде кызым. Это макси-шуба! С ног до головы без пуговиц. Вот это шуба! Бетте баш. Яңа килгән журналдан тун модасы күреп алдылар болар. Җитмәсә, натуральный мех ди бит әле. Хәзер тун сорап җанга тия башлаячаклар. Бер 800 мең тәңкәсез котылырга да уйлама. Ул да булмады, сөекле Браунымның тавышы ишетелде. Әйткүә. О, әйткүә. Кил әле. Олы якка чыксам, кызым белән улым өстәл өстендә яткан Шүрәле китабы тышына караганнар да катканнар. Икесенең дә күзләрендә очкыннар ялтырый. Мин керүгә улым тезеп тә китте. Әйткүә. Бу, дядя Тукай шундый шуба киеп йөргәнме? Дядя Тукай бик модный поэт булган, да? Уже ул заманнарда ук, до революции булган безнең мода, да? Дядя Тукайны модно киенгәнгә, оригинально киенгәнгә яратмаганнар, да? Әткә, җаным, мин дә хочу шундый шуба кияргә. Кызым да абыйсыннан калышмаска теләп, мин тоже шундый шуба, миңа да купи, папочка, дип муеныма килеп асылынды. Мин кинәт көлеп җибәрдем. Һай балакайларым, һай сабыйларым минем. Нинди шуба булсын ди бу? Бу бит Шүрәле. Габдулла Тукай абыегыз язган пәри, җен. А, нинди джин? Джин это американский эчемлек. Мин аны беләм, эчеп караганым бар. А бу шуба. Шуба а-ля шер, да? А, то есть шраля. Шраля түгел, Шүрәле. Кызым бераз Шүрәленең койрыгына карап торды да, «Папочка, а что это за пояс?» дип сорады. Пояс түгел, кызым, койрык ул, койрык. А нәрсә ул, күрек? Күрек түгел инде, койрык. Сыерда, ишәктә була торган бер әгъза, хвост. Улым койрыкка кул гына селтәде. Папочка, мне күрек не надо. Күрек утырырга мешать итә ул. Шуннан соң мин балаларыма Шүрәленең бернинди дә мода түгеллеген, аның әкияти бер персонаж, әдәби әсәр персонажы икәнен аңлаттым. Башсыз түгелләр бит, аңладылар. Шундый кызыклы образ сурәтләгәне өчен татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайга сокландылар. Ләкин аларның күңелләрендә бер генә нәрсә үзгәрешсез калды, ул да булса Аляшыр тибындагы тун киясе килү теләге. Мин аларның бу теләкләренә берничек тә каршы килә алмадым. Нишлисең, хәзерге заманның шәһәр җирендә яшәүче кайбер татарча белми торган, үз телләрен, ана телләрен оныткан, ана телләрен саткан кайбер мода артыннан куучы яшьләрнең теләгенә каршы килеп буламы соң? Мең җәфа белән кәҗә тиресе табып, үзегез беләсез инде, кәҗә тиресенең җоннары Шүрәленеке кебек, әленке-салынкы тора. Икесенә дә пардан тире чалбар һәм изүләре молния белән каптырмалы кәҗә тиресеннән тужуркалар тектердем. Балаларымның дус-ишләре бу киемнәре күрүдән шартлый яздылар. Барысы да ата-аналарыннан шундый тун дауладылар. Озакламый безнең Советлар Союзында яшәүче җиде миллионлы татар халкының өчтән бер өлеше кәҗә тиресеннән теккән чалбар һәм тужурка киеп йөри башласалар, бер дә гаҗәпләнмәгез. Бу минем сөекле балаларым уйлап тапкан а-ля Шер модалы тун булыр, Шераля. Римзил Вәлиев, Дамир Гыйсметдинов, Менә сиңа кодагый. Кадерле кода. Римзил Вәлиев, Дамир Гыйсметдинов, Менә сиңа кодагый. Кадерле кодалар, кодагыйлар, кодачалар! Менә шушы матур туйда утырган туган-тумачаларга үзебезнең гаиләбез турында сөйләп китим әле. Без үзебез Татарстан җиреннән, гаиләбез ишле. Дөресен әйтергә кирәк, минем хатын ике тапкыр бәбиләде. Аларны тасмалы юрганнарга гына төреп алып кайтты. Алтыны. Башта өч малай, икенче барганда өч кыз туды. Бу хәлне ишеткәч, шатлыктан үземә скорый помощь чакырттым. Бүлнистән әнкәсе белән бер көнне чыктык. Ул роддомнан Гөлнур, Гөлназ, Гөлшат белән, ә мин реанимациядән микроинфаркт белән. Соңыннан бер журналист килеп минем белән кызыксынып та йөрде. Янәсе, бу уңышларыбызның сере нидән гыйбарәт? Мин үзем Турыдан бәрә торган кеше. Бик тырышып эшләргә кирәк, энекәш, дип җавап бирдем. Өч бөркет үстердек, агай-эне, ә өч аккошыбыз да канат чыгаруга ук ерак ирләргә, ай, гафу итегез, ерак илләргә оча башладылар. Хатын борчыла. Татарга гына чыксалар ярар иде, үзебезчә гәпләшеп, үзебезчә җырлашып яшәр идек, ди. Гөлнурның БАМга баруы булды, урыс егете Әндригә чыгуы булды. Нишләмәк кирәк, киптергән каз, җиләк кагы кыстырып киттек Себер аръягына, бер атна кунак булдык. Кушайте, кушайте, дип өзгәләнеп кыстагач, әнкәсе кош ите икән бу дип сыйланды. Үзегез беләсез инде нинди җанвар ите икәнлеген. Шундый күнекте үзе, кайткач та теге симез кошның ботын таптыра. Гөлназыбызга Грузин егете күз салган, хәтта тотлыга башлаган бичара, көн саен кочак-кочак чәчкә ташый икән бу базардан. Гаградагы Сусаганашвили кода белән ал да гөл торабыз. Бер генә тапкыр үпкәләштек. Ул да булса, мин курортка баргач, Сусаганашвили кода кызып китте, гарьлегеннән шартлый язды. Путевкамны вак кына кисәкләргә ерткалады да үземне өйләренә алып китте. Менә шуннан бирле инде хәзер курортка путевкасыз гына йөрибез. Бөтен авыл белән. Бер заман төпчек кызыбыз хәбәр салды, Киявегез, башкорт егете, Асылгуҗа була. Мин иртүк торып чаптым китап кибетенә. Татарча, башкортча сүзлек кирәк, яңа кодаларыбызның гореф-гадәтләрен, телләрен өйрәнәсе бар, дим. Ә китап сатучылар аптырап калдылар, андый сүзлек бездә юк, диләр. Әһә, мин әйтәм, минем шикелле Уфага туйга баручылар күп икән. Башкорт бит ул бөтенләй ишетмәгән халык түгел, ничек тә аңлашырбыз. Казан-Уфа поезды белән ярты дөньяны урап килеп җиткәнче уф иттек. Ә инде Уфа каласының урамнарын, Бакратка менгән Салаватны, Урал тугайларын күргәч, ах иттек. Уфага килеп төшү белән чыгарып салдык яссык зурлыгы чәк-чәк. Хуҗалар мактап кабул итеп алдылар да үзләренең бавырсагын чыгардылар. Кая монда бавырсак, кая монда чәк-чәк, һич аермассың. Бәлеш, гөбәдия белән дә шаккатырып булмады. Шуннан сөйләп киттем үзебезнең милли Сабан туены. Дөрес үткәрәсез икән, диде кода, нәкъ бездәгечә. Сөлгеләр тагып җигелгән атларда кәләш төшерүләрен сөйләдем, исләре дә китмәде. Сөйләшүләре, көлешүләре безнең кебек, гореф-гадәтләре безнең белән уртак. Аңламассың, кем монда татар да, кем башкорт. Сорап булмый бит инде паспорт. Шуннан, агайне, китте бию, китте җырлау. Аягыңның үкчәсе, гармунның төймәсе түзсен. Берсе әйтә, Әйдә, үзебезнең башкорт йырын йырлаек. Һәм яңгыратты болар күбәләгем-түгәрәгемне. Ярый, мин әйтәм эчтән генә, бездә җыр бетмәгән, якын итсәгез, җырлагыз туйганчы. Һәм тансыкка булсын дип, үзем яраткан җырны суздым. Ак чабата, ак оек, чабата башы кыек, сызылып үскән кара мыек, ничек үбәрсең кыеп. Өр-яңа башкорт кодам минем борынга чиртмәкче, күпереп торган кымызны җырлап миңа бирде. Сарман буйкайлары көен Сакмар буйкайлары дип үзгәртеп. Мин бу наянлыкка да үпкәләмәдем һәм үзебез яраткан кышкы романсны җавап касәсен суздым, шул туры биядән савылган шампанское белән инде. Кодагыебыз күзен челт тә йоммыйча, Һез иткә алыгыз, яшьләй һөйгән, Беренче яраткан ярдарды, дип сузып җибәрде. Шулай таңга кадәр сузылды ул җырлар ярминкәсе, тәки бүлешеп бетеп булмады. Сүзләрен, әйтик, Мостай Кәрим язган, көен Сара Садыйкова. Бүлеп кара син ул җырны. Бергәләп, күмәкләп җырларга туры килә инде, агай-эне. Башка чарасы юк. Тормыш шулай күңелле. Сездән көй, бездән моң, бездән кыз, сездән егет, сездән фәлән, бездән төгән, сез ишеткән, без күргән, менә сиңа кодагый. Татар дөньясыннан хәбәрләр. Хәзер Калифорниядән һәм Татарстаннан хәбәрләр белән беррәттән татар музыкасы ишеттерәчәкбез. Сүзне Фәридә Хәмиткә бирәм. Сәлам, кадерле милләттәшләр! Вакыт бик тиз үтә. Менә изге Рамазан ае да үтеп бара. Финляндия татарларының бу айдагы җәмгыяви эшчәнлекләре бик чикләнгән. Финляндиядәге хәбәрчебез, Һәр кич тәравих намазына йөрибез, Һельсинкидагы имамыбыз Рамазан ае уңае белән татарларның укмашып яшәгән Тампере, Турку кебек шәһәрләргә барып, вәгазьләр сөйләп кайтты дип белдерде. Финляндиядә төрле социаль вакыйгалар бәйрәм белән бергә башланып китәчәк. Чәй кичәсе һәм Йосыф илә Зөләйха спектакле безгә мәгълүм булган чираттагы вакыйгалар. Калифорния татарларының безгә килеп җиткән айлык информацион бюллетенендә дә татар халкы унберенче апрельдә кичке тугызынчы яртыда татар оешмасының бинасында Кадер кичәсенә чакырыла. Бюллетень, бәйрәм намазы уналтынчы апрельдә сәгать 8:30 да җәмгыять бинасында укылачак һәм шул ук көнне кичен җиденче яртыда чәй кичәсе үткәреләчәк дип хәбәр итә. Информацион бюллетеньдән башка хәбәрләргә күчмәстән элек музыкаль тәнәфес. Иртә тора бабай, иртә тора әби, авыз ачалар, бер көнне үткәрми. Гөрли самавары, дөрли майлы коймак, чәйне эчә картлар бик тыйнак. Бер туктаусыз ашап, бер туктаусыз эчеп, җирдә күп кеше азган, әмма артыгын ашатмый, чир бәладән саклый мөселманны Рамазан. Мөселманны саклый ул Рамазан. Мөселманны саклый ул Рамазан. Ияреп бабайга тора бер малай да, гает тотып эшли, бакчада, сарайда. Күңел кертән таза, буш булса ашказан, Яшьләргә дә бәйрәм Рамазан. Бер туктаусыз аша, бер туктаусыз эчеп, җирдә күп кеше азган, Әмма артыгын ашатмый, чир бәладән саклый мөселманны Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Ислам халык дине еллагына түгел, вәгазен намазын кабул итсен күңел. Нурга колак салма, сәхәреннән калма. Субханалла, Алла, машалла. Бер туктаусыз аша, бер туктаусыз эчеп, җирдә күп кеше азган. Әмма артыгын ашатмый, чир бәладән саклый мөселманны Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Мөселманны саклый. Калифорния татарлары күптән түгел генә үткәргән сайлауларда җәмгыятьнең президенты итеп Рөштү Аги әфәндене, вице-президент итеп Туран Килкине сайлаганнар. Финанс эшләрен Фуат Садри алып барачак. Культура, мәдәни эшләр белән Мурат Зилинки шөгыльләнәчәк. Зират эшләре өчен Таһир Дәвалшаһ җаваплы булачак. Февральнең бишендә Калифорниядә безнең әниләрнең укытучысы булган, диаспорадагы татарларның хаклы хөрмәтен казанган Разия ханым Дәүләт вафат булган. Туфрагы җиңел, урыны җәннәттә булсын. Информацион бюллетень Лос-Анджелеста яшәүче бер әгъзаның Кырым татарлары турында җибәргән газет мәкаләсен дә кыскартып басып чыгарган. Британ газетасы Индепендентта басылып чыккан мәкаләдә Кырым татарларының фаҗигале язмышы сурәтләнә. Алар 47 ел элек Сталин тарафыннан туган җирләреннән Урта Азиягә сөрелгән иделәр дип язылган. Британ газетасының язуынча, 120 мең татар Кырымга кайткан. Кайтучыларның тормышы җиңел түгел. Ялтада руслар Кырым татарлары яшәгән урыннарга һөҗүм итеп, аларның игеннәрен, төзә башлаган йортларын яндырганнар. Мустафа Җәмилев җитәкчелегендәге Кырым милли хәрәкәте совет хакимиятләре тарафыннан аз булса да таныла башланды. Кырым татарлары киләчәктә үз автономияләрен торгызуны өмет итәләр. Кырымда 146 кешелек парламентта бер генә кырым татар вәкиле дә юк. Британ газетасы Independent әнә шулай дип язган. Информацион бюллетеньне чыгаручылар редколлегиягә өч яшь иптәш кушылды, бу киләчәк өчен өмет бирүче, шатландыручы бер күренеш дип белдерәләр. Информацион бюллетень Казаннан Ватан җәмгыятеннән алган хатны инглизчәгә тәрҗемә итеп басып чыгарган. Анда Ватан җәмгыяте июньнең егерме береннән алып июньнең өченә кадәр дөньяның барлык илләрендә, шул санда Калифорниядә яшәүче татарларны Казанга Сабан туена кунакка чакыра дип язылган. Информацион бюллетень кунаклар Мәскәүгә июньнең 18 белән 20 арасында барырга тиешләр һәм аннан кайту билетларын 3 белән 5 июль көннәре өчен аерырга тиешләр дип белдергән. Ватан җәмгыятенең вәкилләре Мәскәүдән Казанга барырга булышлык күрсәтәчәкләр дип әйтелгән. Кунакларның Казанда Нарат исемле лагерьда яисә таныш кардәшләр янында торулары мөмкин дип әйтелгән. Түләнәчәк бәя, Казанда нәрсәләр эшләячәкләре турында мәгълүмат бирелгән. Музей, тарихи урыннар, театр, концертлар планланган нәрсәләрнең тик бер өлешен генә тәшкил итә. Балык тоту, тирә-яктагы авылларга бару кайту, пикник һәм башка активитетлар дип язган информацион бюллетень. Күбрәк информация һәм кирәкле чакыру кәгазьләре өчен Казандагы Ватан җәмгыятенә мөрәҗәгать итегез диелгән һәм оешманың адресы кисеп конвертка ябештерерлек итеп басылган. Бу бюллетеньнең халыкка күрсәткән кулайлык. Программабызны Илһам Шакир башкарган Китмә исемле парча белән дәвам итәбез. Килгән информацион бюллетеньдә тагы Канададан Шамил Бикбайдан килгән бер хат басылып чыккан. Шушы хатны татарчага тәрҗемә итеп укып бирәм. Әле генә 100 яшен тутырган Канадада Монтреальдә яшәүче милләттәшебез Хасан әфәнде Бикбай озын һәм бәхетле гомремне татар ашларыннан бер көн дә ваз кичмичә ашап килүемә һәм татар гореф-гадәтләрен бик нык үтәвемә бурычлымын дип белдергән. Хасан әфәнденең 100 яшь тутыруы уңае белән Монтреалда бик зур туган көн бәйрәме үткәрелгән. Шушы бәйрәмгә якын һәм ерак кардәшләр, танышлар, шулай ук Канаданың җәмгыяви тормышының күренекле әгъзалары катнашканнар. Хасан әфәнде 100 яшендә булса да, аның хәтере, сәламәтлеге искиткеч яхшы икән. Ул рус чары, Распутин, революция, сугыш һәм сугыштан соңгы конфликтлар турында сөйли икән. Хасан әфәнде дүрт император, Мейҗи, Тайшо, Хирохито һәм, әлбәттә, курчак патша Пуюны бик яхшы хәтерли икән. Туган көннең көтелмәгән вакыйгасы бу булган. Почтальон, ишекне шалтыратып, премьер-министр һәм Канада генерал-губернаторыннан тәбрик телеграммасы һәм Британия патшабикәсеннән туган көн тәбриге китергән. Хатта әнә шулай дип язылган. Информацион бюллетень без хатны булганы кебек, үзгәртми, бернәрсә өстәмичә басып чыгардык дип белдерә. Белмим, Британия патшабикәсеннән туган көн тәбриге алган башка бер милләттәшебез бармы-юкмы, монысын әйтү кыен. Әмма без Хәсән әфәнде Бикбайга озын гомер телибез. Һәм шушы көннәрдә Хәсән әфәнде кебек туган көннәрен үткәрүче милләттәшләребезне Регина Сәйфи җырлаган Сине генә көтәм исемле җыр белән котлыйбыз. Көннәрдә бөтен төрки дөньясы Исмаил Гаспралының тууына 140 ел тулуны билгеләп үтә. Казанда да Гаспралы һәм татар иҗтимагый-мәдәни хәрәкәте исемле фәнни конференция үткәрелергә тиеш иде. Безгә хәбәр ителгәнечә, шушы конференция Ибраһимов исемендәге Тел-әдәбият институты, Казан дәүләт университеты, Татарстан Язучылар берлеге, Татар мирас фонды һәм Азатлык яшьләр берлеге тарафыннан оештырылган булырга тиеш. Шул ук көнне Ленин үзәк музеенда җомга кичләренең чираттагы кичәсе Исмаил Гаспралының тууының 140 еллыгына багышланган әдәби-музыкаль мәҗлес булып үтәргә тиеш иде. Аңа Кырым татарларының музыка төркеме дә катнашачак иде. Конференция һәм кичә ничек булып үткәндер, бу турыда киләчәк тапшыруларыбызда хәбәр итәрбез дигән өметтә калабыз. Татар дөньясыннан хәбәрләрне Мирсәгыйть Сөнгатуллиннын башкарган Халык җыры белән тәмамлыйм. Сау булыгыз, киләсе очрашуга кадәр. Әлкием, әллием, бәллием, Син мине таң белән уяттың. Язмышым бу җирдә башланды, Син мине дөньяга озаттың. Әлкием, әллием, бәллием, Син минем балачак бишегем, Күңелдә мәңгелек истәлек, Йөрәктә яши исемең. Күңелдә мәңгелек истәлек, Йөрәктә яши исемең. Әнкәем нан биргән кулыма, Су биргән Чирмешән елгасы, Яктырак, җылырак. шикелле Әлкинең үзенең кояшы. Әлкием, әлим, әлим, син минем балачак бишегем, күңелдә мәңгелек исләрем, йөрәктә яшиләр исемең. Күңелдә мәңгелек исләрем, йөрәктә яшиләр исемең. Китсәм дә мин тагын каядыр, Әлкине сагынып җырлармын. Гафу ит, туган ягыңны, яңадан кайтмас юлларым. Әлкием, әлим, әлим, син минем балачак бишегем, күңелдә мәңгелек исләрем, йөрәктә яшиләр исемең. Күңелдә мәңгелек исләрем, йөрәктә яшиләр исемең. Сез Татар дөньясыннан хәбәрләр программабызны тыңладыгыз. Аны Фәридә Хамит әзерләде һәм укыды. Татар дөньясында. Мөхтәрәм тыңлаучылар, программабызның әлеге өлешендә сезгә танылган җырчыбыз Рафаэль Ильясов белән үткәрелгән әңгәмәне һәм татар җыр моңнарын да ишеттерербез. Микрофон алдында Фәридә Хәмит. Сәлам, кадерле тыңлаучылар! Сезгә күптәннән бирле татар җырчыларының Калифорниядә яшәүче милләттәшләр янына барачагын сөйләп киләм. Алар үткән елда ук Американың көнбатыш ярларына барып чыгарга тиеш иде. Ләкин виза мәсьәләсендә килеп чыккан кыенлык, тоткарлаулар сәфәрне кичектерде. Мәгълүм булганча, аларны китертү эшендә бик күп тыңлаучыбызның да радиобыз аша ишетеп белгән Шәмсия ханым апакай бик күп көч салды, тырышты. Калифорния татарларының айлык информацион бюллетенендә бу турыдагы хәбәрләрне сезгә ишеттереп тордым. Ниһаять, билгеләнгән көндә, 16 сентябрьдә Гөлзадә Сафиуллина, Рафаэль Ильясов вә Рөстәм Вәлиев исән-сау Сан-Франциско һава мәйданына килеп җитте. Аларны Берлингейм татар мәхәлләсенең вәкилләре каршы алды. Татарстанның музыка илчеләре милләттәшләр янына урнаштырылды һәм 20 сентябрьдә алар хөрмәтенә мәхәллә бинасында кичке аш, очрашу үткәрелде. Ә 22 сентябрьдә Берлингейм Recreation Centerда концерт булды. Мин концерттан соң дүшәмбе көнне, арада 9 сәгать вакыт аермасында булуын онытмаска кирәк, алдан билгеләнеп куелганыча, Шәмсия ханым апакайга шалтыраттым. Салих әфәнде белән Шәмсия ханым өендә танылган җырчы Рафаэль Ильясов урнашкан иде. Татарстан радиосының музыка бүлеге җитәкчесе Рафаэль әфәнде апакай гаиләсенең күптәнге дусты. Рафаэль әфәнденең сөйләгәннәреннән элек сезгә төркемдә килгән Гөлзадә Сафиуллина башкарган бер җыр ишеттермәкчемен. Гөлзадә ханым Сафиуллина иммиграциядәге татарларга таныш исем. Әле татар җырчыларының Көнбатыш илләренә, Финляндияне искә алмаганда, аерым чыгып концертлар бирә алмаган елларда Гөлзадә ханым Россия артистлары, сәнгатькәрләре белән Урта диңгез илләренә сәфәргә чыккан иде. Ул, көймә Истанбулда тукталыш ясаган чакта, анда яшәүче бер милләттәшебез белән телефон элемтәсе урнаштырып, үзенең Истанбулда көймәдә татарлар өчен концерт бирәчәген хәбәр иткән иде. Хәбәр Истанбул татарлары арасында һәртөрле телеграмма, факстан тизрәк таралып, кичкә портта 200 чамасы татар җыелган иде. Тамош, полиция белән булып алган кечкенә маҗарадан соң, мәсьәлә хәл кылына һәм милләттәшләр көймәгә керә. Гөлзадә ханым музыка оркестрасыз искитәрлек концерт биреп, халыкны көлдергән дә, җылаткан да иде. Шулай итеп, Истанбулдагы милләттәшләр беренче мәртәбә Татарстаннан килгән җырчы белән танышкан булды. Әлбәттә, Азатлык радиосы ул вакытта Гөлзадә Сафиуллина белән дә элемтә урнаштырып, бу концерт-очрашу турында хәбәр иткән иде. Ә хәзер сезгә Гөлзадә Сафиуллина башкарган Рәзидә җырын тыңларга тәкъдим итәм. Көз җитте дип, гөлләр саргаймагыз, чәчәкләрне җиргә сипмәгез. Их, дусларым, сөйгән ярыгызны минем кебек ташлап китмәгез. Их, дусларым, сөйгән ярыгызны минем кебек ташлап китмәгез. Китәрмен дә бик тиз онытырмын дигән идем, һаман уйланам. Шул егетне гармун тоткан килеш төшләремдә күреп уянам. Шул егетне гармун тоткан килеш төшләремдә күреп уянам. Үзем сөям, үзем хата язмыйм, ни хәл итим, юк бит чаралар. Их, дусларым, сөйгән ярың белән якын булсын икән аралар. Их, дусларым, сөйгән ярың белән якын булсын икән аралар. Әйе, кадерле дуслар, ә хәзер танылган җырчыбыз Рафаэль Ильясов Калифорниядән безгә нәрсәләр сөйләде, бергәләп тыңлап карыйк. Америкага Сан-Францискода, Берлингейм шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез, бигрәк тә Шәмсия апа Апакайның тырышлыгы аркасында, аның чакыруы буенча килергә безгә насыйп булды. Минем Америкада икенче мәртәбә булуым, беренче мәртәбә мин 1992 елны булган идем. Шуннан соң менә быел килергә насыйп булды. 4 елдан соң кабат очрашырга туры килде. Тагын ике безнең танылган җырчыларыбыз, музыкантларыбыз белән килергә насыйп булды. Җырчылардан Гөлзада ханым килде һәм танылган баянчы, бик сәләтле музыкантыбыз Рөстәм Вәлиев катнашты бу юлы концертларда. Әйтергә кирәк, Америкада яшәүче милләттәшләребез безнең җырларыбызга, моңнарыбызга гаять зур илтифат күрсәтеп, шулкадәр яратып, шулкадәр безне зурлап, хөрмәтләп, кадерләп, кул чабып каршы алдылар. Һәрбер җырыбызны, һәрбер чыгышыбызны шулкадәр искиткеч яратып тыңладылар дип уйлыйм мин, чөнки һәрбер җырдан соң булган кул чабулар, алкышлар шул турыда сөйлидер. Монда яшәүче милләттәшләребез Татарстан тормышы белән, татар сәнгатенең бүгенгесе белән бик яхшы хәбәрдарләр, чөнки шул ук Шәмсия апа апакай ярдәмендә алып кайтылган тейплар, видеокассеталар ярдәмендә, китаплар, журналлар ярдәмендә безнең татар сәнгатенең бүгенге торышы турында мәгълүматлары бик зур. Шуңа күрә нинди генә җыр чыгып башкарсак та, сәхнәгә чыгып җырласак та, алар өчен ул яңалык түгел, алар әйтерсең лә көн саен Казандагы концерт залларында, театрларда катнашкан шикелле шундый тәэсир туа. Әлбәттә, бу безнең өчен бик шатлыклы хәл, чөнки Татарстаннан бик еракта яшәсәләр дә, безнең җырларыбыз, моңнарыбыз белән кызыксынып яшәүләре безнең өчен бигрәк тә куанычлы булды. Аннары монда Берлингеймда безнең мәшһүр композиторыбыз Рөстәм абый Яхинның туганнары яши. Аларда концертта бар иде. Рөстәм Яхин җырларын башкарганнан соң зал бер вакытны ничектер менә тынсыз кала бирә. Шул җырларны җырлаганнан соң зал ниндидер башка дөньяга күчә, менә тынсыз кала. Бераздан гына алар менә залны икегә ярып дигәндәй кул чабалар. Мәсәлән, Кримәле урманнарга дигән җырны башкарганнан соң шундый ук хәл булды, халык әле башта тын утырды күпмедер мизгелдә, аннан соң залда утыручы Салих абый апакай торып, Сезнең бу җырыгыз мәрхүм Рөстәм Яхин рухына хәер-дога булып ирешсен иде, дигәчтен, зал шулай ук бик көчле алкышлар белән тулды. Әйтәсем килә, мондагы безнең бөтен җырларыбызга, бөтен сүзләребезгә гашыйк халык яши монда. Безнең сәнгатебезне яратучы, ихтирам итүче милләттәшләребез яши. Шуңа күрә монда чыгыш ясавы безгә бик рәхәт булды кичә, бик күңелле булды. Зал тулы кеше иде. Аннан соң монда тагын бер матур гадәт бар икән. Тамашачыларга бушлай аш бирү гадәте бар икән. Наилә ханым, Нурия ханым, Халидә ханымнар әзерләгән тәмле-тәмле милли ризыклар бирелде, чәй бирелде, каһвә бирелде тәнәфес вакытында. Ул шулай ук менә монда яшәүче милләттәшләребезне берләштерүгә, аларны туплауга, минемчә, бик зур этәргечтер дип уйладым. Алар менә бер гаилә балалары шикелле шундый шат күңелле итеп, матур итеп чәйләр эчтеләр, сөйләштеләр, аралаштылар. Безгә дә игътибар итеп, безнең белән дә менә әллә кайсы еллардан бирле танышлары шикелле безне кабул итеп, безнең белән шундый аралаштылар. Безгә монысы да бик күңелле, бик рәхәт булды. Без бу килүебездән бик канәгатьбез, чөнки, әйткәнемчә, җырның кадерен белгән кешегә җырлау рәхәт. Әйтәсе сүзеңне сине аңлаган кешегә әйтүе рәхәт. Ә без монда бу аңлашуны, бу рәхәтлекне тулысынча таптык. Шуңа күрә без үзебезне бик бәхетле дип саныйбыз. Без монда ерак юлларны төрле кытыршылыклар белән килсәк тә, бик канәгатьбез. Безнең юлдагы авырлыклар, монда килер алдыннан булган кытыршылыклар һәммәсе онытылды. Монда яшәүче милләттәшләребезгә кабат-кабат җырларга әзербез. Концерттан соң монда Берлингейм шәһәрендәге татарлар җыела торган йортта яңадан очрашу булды. Концерт залындагы барлык тамашачы да шунда күчеп килгән дип әйтерсең, кеше бик күп иде. Анда шулай ук милли ашлар белән чәй эчү булды, анда җырлашулар булды, истәлекләр алышулар булды. Кыскасы, менә бу ике көндә Американың бер гүзәл почмагында көне-төне татар җырлары яңгырап торды, татарча сөйләшүләр, татарча биюләр, татарча аңлашулар менә хөкем сөрде. Гомердә дә онытылмаслык хатирәләр булып истә калдылар. Сез Калифорниядә, Берлингеймдә бер генә концертмы бирдегез? Әйе, безнең Калифорниядә, Берлингейм шәһәрендә бер генә концертыбыз булды. Безнең икенче чыгышыбыз Нью-Йоркта планлаштырылган. Анда менә 6 октябрьдә барабыз. 6 октябрьдә Берлингеймда калып, без Сан-Францисконың матур, истәлекле урыннарында булачакбыз. Аннан соң сәяхәтләр кылачакбыз, башка шәһәрләргә барачакбыз. Менә шулай безнең аралашулар дәвам итәчәк. Ә концертыбыз берәү генә булды. Ә татар җырлары, безнең моңнарыбыз без моннан киткәнче яңгыраудан туктамас дип уйлыйм, чөнки кая гына барсак та, безнең милләттәшләребез, әлбәттә, бик теләп тыңларга телиләр инде безнең җырларыбызны. Кайвакытта без аларның сүзләрен тыңлап, менә шәхси очрашуларда да җырлаштыргалыйбыз. Синсез үтә, тиңсез үтә Иртәләрем, кичләрем шул Иртәләрем, кичләрем. Айлар буе, еллар буе юксындырсаң нишләрем? Айлар буе, еллар буе юксындырсаң нишләрем? Көзләр җитте, гөлләр шиңде, инде төшкә керәсең шул, инде төшкә керәсең. Төшкә кереп, искәләй төшеп, үзәгемне өзәсең. Синсез үтә, тиңсез үтә иртәләрем, кичләрем шул иртәләрем, кичләрем. Ayna düzem, yılına düzem, мәңгесенә нишләрем? Ayna düzem, yılına düzem, мәңгесенә нишләрем? Сез танылган җырчы, Татарстан радиосының музыка бүлеге җитәкчесе Рафаэль Ильясовны тыңладыгыз. Кадерле дуслар, Калифорниягә килгән төркемдә тагы яшь бер сәнгатькәр бар, Рөстәм Вәлиев. Безгә күптәнге таныш. Азатлык радиосының шимбә көннәрне яңгыраган шул программасында ул еш кына кунак булган. Финляндиядәге концертлар, тәэсиратлар турында безгә мәгълүмат биргән кеше ул. Рөстәм Вәлиев гармоны белән концертларны бик тиз җанландырганы кебек, үзе дә җырлый, мәзәкләр сөйли. Әйдәгез аның уйнаган вә җырлаган матур бер көйне тыңлап алыйк. Рафаэль әфәнде Ильясов әйткәнечә, казанлы кунаклар тик Калифорниядә генә түгел, ә Американың көнчыгыш ярларында яшәүче милләттәшләр янына да барып концерт бирәчәк. Октябрь аенда. Без аларның озын сәфәре кызык, истәлекле булыр дигән өметтә калабыз. Татарстан җырчыларының Калифорния сәяхәтенә багышланган бу тапшыруыбыз Рафаэль Ильясов башкарган бер парча белән тәмамлана. Хуш, сау булыгыз, эфирда яңа очрашуларга кадәр, кадерле дуслар. Зәңгәр кама буйларында Салагыш болыннары, Шунда мәхәббәт юлыбыз Кушылган урыннары. Салагыш, салагыш, Мин китәмен еракларга, Бәгърем хуш, авылым хуш. Мин китәмен еракларга, Бәгърем хуш, авылым хуш. Күлдә йөзгән аккошларга сокланып карап уздык. Аккошлар мәхәббәтенә тиң булсын безнең дуслык. Салагыш, салагыш, мин китәмен еракларга, бәгърем хуш, авылым хуш. Йөрәгемдә алып китәм сине Салагыш җире, чәчәкле болыннарыңа кайтып килермен кире. Салагыш, салагыш, мин китәмен еракларга, бәгърем хуш, авылым хуш. Мин китәмен еракларга, бәгърем хуш, авылым хуш. Сез Фәридә Хәмит әзерләгән тапшыруны тыңладыгыз. Татар дөньясыннан хәбәрләр. Сәлам, кадерле милләттәшләр! Программабызны милләтебезнең фаҗигалы язмышы нәтиҗәсендә дөньяның төрле почмакларына таралган халкыбызны сөендерүче бер хәбәр белән башлап җибәрик. Без төрле җирләрдә яшәсәк тә, бер гаиләнең әгъзалары кебек, шатлыгыбыз да, кайгыбыз да уртак. Инде сөендерүче хәбәребезгә килик. СССРның танылган галәм белгече, татар Роальд Сагдиев Америка Кушма Штатларында медаль белән бүләкләнде. Академик Сагдиевка Калифорния штатының Лос-Анджелес университетында 17 июньдә үткәрелгән тантанада университетның иң югары бүләге бирелде. Ул шушы бүләккә фәнгә керткән зур өлеше, казанышлары сәбәпле лаек табылды. Университетны тәмамлаучылар хөрмәтенә үткәрелгән тантанада Сагдиев белән бергә архитект Пей, астронавт Анна Фишер ханым да бүләкләнделәр. Сагдиев Лос-Анджелес университетында ясаган чыгышында үзен салкын сугыш бетүнең хәбәрчесе дип атады. Ул университетны тәмамлаучыларны кыска мөддәтле максатлар өчен түгел, ә дөнья проблемалары, бигрәк тә туздырылган тирә-юньне коткару кебек озын мөддәтле эшләр өстендә эшләргә чакырды. Сагдиевнең сүзләренчә, салкын сугыштан соң табигый мохитне саклап калу эшенә атом төш фаҗигасеннән сакланып калу кебек зур әһәмият бирелергә тиеш. Роальд Сагдиев Мәскәүдә урнашкан Галәмне тикшерү институтының директоры булган чакта СССРның Галәм программасына зур өлеш кертте. СССР халык депутатлары корылтае әгъзасы Сагдиев Горбачевның якын киңәшчесе. Татар халкы арасыннан Рудольф Нуриевтан соң дөньяча мәшһүр икенче бер балет остасы чыкты, Ирек Мөхәммәдов. Безнең өчен горурланырлык бер күренеш. Инде американ газетасы Нью-Йорк Таймсның язуына караганда, Мәскәүдәге Большой театрның йолдызы Ирек Мөхәммәдов Британиядәге Патша балет театры белән килешкән. Ул Лондондагы шушы театрда баш биюче булачак икән. Әлбәттә, бер яктан бик яхшы хәбәр. Бер татар биючесенең дөньяның иң танылган балет-опера театрында бию дәрәҗәсенә күтәрелүе без татарларны куандыра, горурландыра. Әмма, икенче яктан, Фәния Хуҗахметованың Социалистик Татарстан газетасында бу ел башларында чыккан мәкаләсен хәтерләми кала алмыйм. Фәния ханым шушы мәкаләсендә барлык сәнгатькярләребезне, зыялыларыбызны илгә, Татарстанга кайтырга өндәгән, хөкүмәт аларга кирәкле игътибарны күрсәтсен иде дип язган иде. Без, Ирек Мөхәммәдов үзен Лондонда да, башка җирләрдә дә татармым дип әйтер дигән өмет белән калабыз. Инде чит илләрдә, дөресрәге, Америка Кушма Штатларында, Сан-Францискода яшәүче татарлар турында бер-ике хәбәр. Сан-Францискодагы татар оешмасы ай саен инглиз телендә информацион бюллетень чыгара. Оешма ай саен шушы бюллетеньне миңа җибәреп тора. Бу информацион бюллетеньнең июнь санында, төрле хәбәрләр белән беррәттән, Ленинградтагы мәчетне төзекләндерү эше өчен 4500 доллар иганә җыелды дигән хәбәр дә бар. Ленинград мәчете өчен иганә җыештыру эше Рамазан бәйрәме уңае белән җәмгыятьтә үткәрелгән чәй мәҗлесендә башланган. Бюллетень чәйгә килә алмый калган татарларга да мөрәҗәгать итә һәм иганә чекларыгызны оешма адресына җибәрә аласыз дип белдерә. Ләкин шушы эшне тизлектә эшләгез, чөнки җыелган акча июнь азагында Финляндиягә күндереләчәк, анда Ленинград мәчетен төзекләндерү өчен кирәк булган төзү материаллары сатып алыначак һәм Ленинградка җибәреләчәк дип язылган. Информацион бюллетень тагы оешма бинасында һәр якшәмбе көнне сәгать унда балалар һәм өлкәннәр өчен татарча курслары алып барылганын да хәтерләтә. Сан-Франциско татарлары өчен һәр сишәмбе көнне кичке сәгать җидедә дин дәресләре дә оештырыла. Юлы Калифорния якларына барып чыгачак татарларга шуны да хәтерләтик. 24 нче июньдә Сан-Франциско татарларының еллык пикнигы үткәреләчәк. Бу инде, үзенә күрә Сабан туй булачак дигән нәрсәне аңлата. Без, Азатлык радиосының хезмәткәрләре, һәм Калифорниядәге татарларга, һәм СССРдагы татарларга Сабан туйда күңелле вакыт үткәрүләрен Сабан туе җыры белән теләп калабыз. Сынатма, җырла кияү бии, килен бии торган көнем бүген. Хоп-хоппа, хоп-хоппа, Сабан туе бер генә, бер генә, Күңел ачып йөр генә, йөр генә. Җырла кияү бии, килен бии торган көнем бүген. Хоп-хоппа, хоп-хоппа, Һей! Туп-туп итеп атлар килә, Тояклардан утлар сибә, Чаткылар, Чаткылар, батыр булсаң күтәреп ал, күтәреп ал, сыртыңа сал, хоп-хоппа, хоп-хоппа. Сабан туе бер генә, бер генә, батыр булсаң җиң генә, җиң генә. Батыр булсаң күтәреп ал, күтәреп ал, сыртыңа сал, хоп-хоппа, хоп-хоппа. Сабан туй, сабан туй, сабан, сабан туй, сабан туй. Осталыгын, булганлыгын, өлгерлеген, уңганлыгын югалтма, югалтма. Егет булсаң шундый бул, син кулын уттай уйнап торсын, хоп-хоппа, хоп-хоппа. Сабан туе бер генә, бер генә, күңел ачып йөр генә, йөр генә. Егет булсаң шундый бул, син кулын уттай уйнап торсын, хоп-хоппа, хоп-хоппа. Егет булсаң шундый бул, син кулын уттай уйнап торсын, хоп-хоппа, хоп-хоппа. Хей! Казан радиосы студиясендә ерактан килгән кунак. Ул Фәридә Хәмид. Көнбатыш Германиядән Казанга күптән түгел кунакка килеп төште. Фәридә Хәмиднең Татарстан җирендә беренче булуы. Аның әтиләре дә чит илдә туган, Кытайда. Әбиләре, бабалары егерменче еллар башында авыр чорларда читкә киткәннәр. Фәридә Хәмид Истанбул университетында укыган, Төркиядә үскән, аннары Финляндиядә гаиләсе белән яшәгән. Соңгы җиде-сигез елда Германиядә, Мюнхен шәһәрендә Азатлык радиостанциясендә эшли ул. Күпләрегез аның дөнья хәбәрләре турындагы тапшыруларын ишеткәнегез бардыр. Фәридә ханым, сезнең менә шушы җиргә баскач иң беренче туган фикерләрегез нинди икән? Әлбәттә, бу юлның төп максаты халкым белән очрашу иде. Мөселманнар өчен Мәккә ничек кыйбла булып торса, без, чит илләрдә яшәгән татарлар өчен Казан нәкъ менә шул. Монда килү, чит илгә килү түгел, үз ватанына кайту дип әйтә алам. Әлбәттә, Татарстан, бигрәк тә Казан миңа бөтенләй таныш түгел дип әйтә алмыйм. Аның турында байтак мәгълүматка ия. Аны газет-журналлардан, видео тасмалардан таныйм. Һәр урамы, һәр почмагы, һәр бинасы миңа таныш. 100 тапкыр ишеткәннән бер кат күрү яхшырак, файдалырак дип әйткәннәр. Шуның өчен үземнең килеп каравым, күрүем һәрхәлдә файдалырак. Менә сезнең монда килүегез Җир шарының түгәрәк икәнен тагы бер мәртәбә күрсәтә. Бабаларыгыз шәрыкка таба чыгып киткән булса, инде илләр гизүп, ниһаять, көнбатыштан безгә килепме, кайтыпмы төшкәнсез. Сезнең кебек башка мөһаҗирләргә дә безнең халкыбызда кызыксыну бик зур. Чыннан да, этнос, халык төшенчәсе без элек уйлаганнан зуррак төшенчә икән ул. Без сезне туган итәбез, үзебезнең милләттәшләребез, халкыбыз итәбез. Без сезне сагынабыз. Һәм әле безнең сезнең турыда мәгълүматыбыз җитми. Шуңа күрә дә менә сезне чакырганда яңа гына төзелгән Татарстанның Ватан исемле җәмгыяте, Казанда яшәүче сезнең таныш иҗат интеллигенция се вәкилләре дә шулай катнашты. Сез безнең шундый кунак. Еш кына бирелә торган сорауларның берсе, иң беренчесе инде, безнекеләр ничек яши анда, татарларның чит илләрдә рухи тормышлары ничек бара икән дип сорыйлар. Сез моңа ни дип җавап бирер идегез? Сезгә мәгълүм инде, мин Кытайда туып, Төркиядә үстем. Финляндиядә озак еллар яшәдем. Шунлыктан мин сезгә Төркиядә үткәндә татарларның мәдәни-иҗтимагый тормышы турында бер-ике сүз әйтә алам. Финляндиядә дүрт ел чамасы укытучы булып эшләдем. Андагы тормыш турында бер-ике сүз әйтә алам. Шуннан башлап китик әле Төркиядән. Әйдәгез. Төркиядә 1963 нче елларда Тукай клубы, яшьләр клубы оешты. Мин шуның актив әгъзасы идем. Максатыбыз, татар мәдәниятен, татар культурасын өйрәнү һәм моны дәвам иттерү иде. Шул нияттән профессорлар, галимнәребезне чакырып, дискуссияләр үткәрә идек. Ул чакта әле исән булган Рәшит Рәхмәти Арат, Абдулла Баттал Таймас кебек тарихчылар безнең клубка килеп, безгә мәдәниятебез, тарихыбыз турында лекцияләр укыйлар иде дип әйтә алам. Сәхнә, ансамбльләр оештырдык, төрле пьесалар сәхнәгә куйдык. Фәридә ханым, нинди пьесалар, кемнәр куйды анда, кемнәр уйнады? Анда атказанган артистлар бар идеме? Юк инде, үзара да алар. Сез кемне, мәсәлән, уйнадыгыз? Мин беренче булып Галиәсгар Камалның Беренче театр дигән әсәрендә уйнаган идем. Шуннан Гаяз Исхакинең Җанбаевич дигән әсәрендә уйнаган идек. Тагы кемнәр? Ул Сәхнәдәме? Катнашканнармы? Ну, мәсәлән, монда килеп киткән Надир Дәүләт, Фәрит Иделле кебек иптәшләр катнаштылар. Алар кызыклы вакыт иде. Өйдә җыелып сөйләп утыра идек ул турыда күп репетицияләр я клубта, я өйдә. Шул сары бияне кишнәтеп уйнап. Ул сары бия кишнәтеп дигәне нәрсә була әле? Ул самовар куеп җибәр дигән сүз була. Чәй эчеп җибәрик әле. Менә күргәнемчә, Чыннан да, чит җирләргә китсәләр дә, безнең милләттәшләребез, аларның күбесе зыялы кеше булганнар инде, алар үзләренең милли рухларын һич кенә дә онытмаганнар һәм үз балаларына, хәтта балаларының балаларына да биргәнне сизелеп тора. Бу эш хәзер дә дәвам итә микән? Әлбәттә, монын иң яхшы үрнәге менә Финляндия булып тора. Анда мәктәптән тыш җәйге курсалар, дин һәм тел курсалары дәвам итә. Анда инде тик Финляндия, Швециядән генә түгел, ә АКШтан, Америка Кушма Штатларыннан да хәтта балалар килеп тора. Максат, телне, динне өйрәнү һәм моны дәвам иттерү, киләсе нәселләргә тапшыру, әби-бабайларның безгә тапшырган мирасны дәвам иттерү. Менә сез үзегез шәхсән бу җәйге милли лагерьларны оештыруда ниндирәк формада, ни төсле катнаштыгыз? Мин анда төркчә, татарча тел укытучысы һәм кечкенә балаларга дин дәресләре биргән идем. Ул лагерьлар күл буендагы бер мәктәптә оештырыла иде. Шунда 55-60 чамасы бала җыелып килә иде. Анда зуррак балаларга имам дин дәресләре бирә иде. Аннан башка ай азагында шул бер ай чамасы дәвам иткән курсада нинди булса бер пьеса балалар белән сәхнә әсәре куела иде. Нинди булса җырлар, биюләр шул да максат итеп куела иде. Бу бик зур нәрсә, минемчә. Менә безнең үзебезнең радиобыз, аз вакытлы булса да, матбугатыбыз бар. Мөһаҗирләргә мөмкинлекләр бөтенләй бирелмәгән дисәк тә, алар ул мөмкинлекләр алар үзләре дә тудыралар икән. Әле ишетеп торабыз, Нью-Йоркта, Сан-Францискода һич югы бәлеш, пилмән пешереп булса да, очрашып, дини бәйрәмнәр үткәреп, үзләренең күңелләрен үзләре юаталар. Инде хәзерге заманда, хәзерге шартларда ниндидер үзгәрешләр булуы да мөмкин, мохтаҗлыклар да арткандыр. Менә бүгенге чорда бу якта Үсеш булыр микән, кайту булыр микән, мин әле күреп торам, менә сезнең Истанбулдагы Тукай клубы кебек клублар, Финляндиядәге кебек оешмалар бик күп түгел хәзергә. Моның өчен нәрсәләр эшләргә кирәк булыр икән? Моның өчен контактларны, элемтәләрне ныгыту бик мөһим булыр иде. Бигрәк тә бүгенге көндә политик сәхнәдә зур үзгәрешләр булып яткан чакта, Без татарлар да шушы үзгәрешләрдән файдаланырга, Татарстан белән чит илләрдә яшәүче татарлар арасындагы контактлар ныгырга тиеш. Галимнәр белән алмашу, студентлар белән алмашу, журналист буларак әйтер идем, корреспондентлар, журналистларның килеп китүләре, бу эшләр файдалы булыр иде. Артистлар. Артистлар, әлбәттә, ул турыда сүз дә бармый. Бу татарлар өчен күңелле булыр иде. Татарларны пропагандалау, аларның мәдәниятен Чит илләргә таныту ягыннан да. Ләкин иң беренче очракта әйтер идем, менә галимнәр, журналистлар, мин боларга беренчел әһәмият бирер идем. Фәридә ханым, менә шушы үзегездә гә күптән таныш булган җир, халык белән танышканнан соң, үз күзегез белән күргәннән соң, сез нинди хисләр алып кайтып китәсез? Хисләрне аңлату, сүзләргә тегү бик кыен. Бу минем халкым белән беренче очрашу булды. Менә кичә генә Болгарда булып кайттым. Бу минем, белмим, үземне белгәннән бирле, тарихны бераз гына белгәннән бирле үземә максат итеп куйган нәрсә иде. Андагы хисләрне аңлату һәрхәлдә бик кыен. Без бит чит илләрдә яшәсәк тә, шул ук халык, бер милләт кешеләре. Мин үзем монда тумасам да, минем тамырларым монда. Фикерләребез, күңелләребез бер булсын. Рәхмәт, Фәридә ханым. Бу әле сезнең беренче сәяхәтегез. Шул ук вакытта Ватан җәмгыятенең беренче эшләгән, ясаган адымнары. Бергәләп хезмәттәшлек итәргә язсын, милләтебез очрашып, кавышып торсын, сагынулар озакка бармасын. Иншалла. Зөлфәт Хәким. Эмигрант Сөнгатулла белән сөйләшү. Америка Кушма Штатлары, беренче бүлмә. Исәнме, авылдаш! Котлыйм сине 90 яшең тулу белән! Сиңа сәламәтлек, озын гомер телим. Үземнең хәлләргә килгәндә, бер көе гомер кичереп ятам. Саулыгым гына бөтенләй юк. Каян булсын инде ул, мин дә 91 нче яшемдә бит. Аннары мин күргәннәрне эт тә күрмәгәндер. Ашыгам сиңа шатлыклы хәбәр җиткерергә. Безнең Рәсәйдә тагын революция башланды бит әле. Тик менә зиһенем томалланды. Хәтерем начар, акылым да алышынгалап тора, шул сәбәпле нинди революция икәнен әлегә бөтенләй үк аңлап бетермим. Минем аңлавымча, аның тегесе дөрес булмаган бугай. Сезне, ак эмигрантларны хәзер бездә ихтирам итәләр. Телевизордан да бик еш күрсәтәләр. Гәҗитләрдә дә мактап, зурлап язалар. Эмигрантларга кире кайтырга рөхсәт ителә, ди хак булса. Сөнгатулла, алай-болай кире кайтырга ниятең юкмы? Кайт, дустым, ике дә уйлап торма, туп-туры үземә кайт. Менә 2000 нче елда фатир бирәбез, диләр. Рәхәтләнеп яшәп ятарбыз икәүләшеп. Син элеккеге ак әфичәр буларак зур ихтирамга лаеклы булачаксың монда. Реабилитациягә һичшиксез эләгәчәксең. Мин генә ул, Кызыл Армия сафларында кан койган килеш, гомерем буе эт тибенкәсендә йөрдем. Бу революция теге коточкыч еллардагы шикелле зәһәр һәм канкойгыч булмаячак, диләр. Кайтырга исәбең булса, үзең белән корал алып кайтып җөри күрмә, картаеп беткән башың белән. Алай бик кирәк була калса инде, минем әле җегерменче елда ук яшереп куйган ике маузерым, бер ящик патроным бар. Алло, Сөнгатулла, анда сезнең Әмрикәдә вакытлы хөкүмәтнең башлыгы Керенский да яшәп ята дип ишеттем. Исәнме әле ул? Исән булса, ул да кайтсын. Сөнгатулла туган, кайт. Бу революциядә Сиваш сазлыкларының син бер ягында, мин икенче ягында күшегеп, атышып ятышлы булмаячак. Бу юлысы аклар яклы да, кызыллар яклы да булмабыз, Алла бирса. Чөнки гел революцияләр кайнап торган илдә анархист булудан да яхшысы юктыр дип уйлый минем әле бөтенләй үк миңгерәүләнеп бетмәгән башым. Әнә бит ничек буталып бетте бездә барысы да, Сөнгатулла. Дус дошман булган икән. Ә дошман әйбәт кеше булып чыкты. Теге утызынчы елларда колхозлар төзү дә дөрес нәрсә булмаган икән. Халык хәзер пыр тузып кулаклар истәлегенә һәйкәл куюны таләп итә. Тик ул һәйкәлне бер дә күз алдына китерә алмыйм. Бер ат хәтле көрәк сакаллы мужик ясап куярлар инде, обрез тоттырып. Ярар инде. Ансында безнең эш юк. Ансында безнең эшебез юк инде, мин әйтәм, Сөнгатулла. Безгә инде хәзер туган актык көннәребезне тыныч кына үткәрергә кирәк. Кайт, Сөнгатулла туган. Чыгып килә безнең кояш. Бер дә курыкма. Син теге унтугызынчы елны Царицында атып үтергән комиссар Самойлов үзе халык дошманы булган икән. Әле беркөнне гәҗиттә укыдым. Әле кайтсаң сиңа бәлки берәр медаль дә бирерләр шул хайван өчен. Китәсең калмаган чит илләргә Сөнгатуллакаем. Минем шикелле бер 15 ел утыра идең утыруын төрмәләрдә. Аның каравы, вафат булгач, туган туфрагыңа күмеләсеңә ышанып яшәр идең калган гомереңне. Мөмкинлегең булса, кодрәтеңнән килсә, кайт, дустым. Менә әле бездә тагын мәчетләр төзергә җыеналар. Чөнки халык бернәрсәгә дә, беркемгә дә ышанмый башлады. Шуңа күрә халыкны яңадан Аллага ышандырырга маташалар. Дөрес булса, мәчеткә йөрмәгән кешегә иткә, шикәргә, кер порошогына, сабынга талоннар бирмәячәкләр, ди. Кайтырга уйласаң, теш пастасы, шикәр, чәй ише вак-төякне күбрәк алып кайт үзең белән. Әле мин кичә гәҗиттә укыдым. Имеш, японнар асфальтны шампунь белән җуалар икән. Бездә баш җуарга да шампунь юк. Әгәр дә инде алай-болай кайтырга уйласаң, үзең белән бер-ике шампунь алып кайта күр. Аяк уа торган әди-колоннар да бардыр Әмрикәдә, ансын да онытма. Бездә эчеп бетерделәр инде. Башка әйберләрне ничек тә табырбыз әле монда да. Революция вакытында урлап та, талап та була ул, үзең беләсең инде, син революцияләрне күргән кеше. Ярый, Сөнгатулла, сау бул. Котлыйм сине тагын бер кат 90 яшең тулу белән. Көтәм сине революцион Рәсәйдә. Гәрәй Рәхим. Шүрәле туны. Мин үзем яшьләрне үлеп тә яратам инде. Чалбар кигән кыз-кыркыннан, биленә кадәр сакал үстергән егет-җиләннән көлеп йөрүче катып калган ата-аналарны җенем сөйми. Үзем менә дигән модный, совремонный кыз белән малай үстерәм. Икесе дә урта белемле. Малаем былтыр бетерде ун классны, ә кызым, быел. Ну, дүртле-бишлеләре булмаса да, өчлегә ерып чыктылар, Аллага шөкер. Анысына да рәхмәт. Мәктәпләрдә ул хәзерге яңа программаларга бала-чаганың түгел, минем үземнең дә теш үтми әле монда. Ун классны тәмамлагач, кайбер рәхимсез ата-аналар шикелле, балаларымны завод-фабрикага да кумадым, институтка кер дип тә аптыратмадым, авыл хуҗалыгы эшләренә дә, чөгендергә дә, бәрәңгегә дә, суганга да кушмадым. Соң, үзегез уйлап карагыз, ун ел буе газапланып, арып-талып белем алганнар икән, инде бер биш-алты ел ял итсеннәр, киләчәккә көч тупласыннар. Хатын эшләп тора, үзем эшләп торам. Хөкүмәткә рәхмәт. Каерып акчасын алабыз, рәхәтләнеп ныгысыннар балаларыбыз, әйе. Өйдә утырып ялыкмасыннар, күңелсезләнмәсеннәр дип, 15 төрле мода журналы яздырдык үзләренә. Ике көн саен бер мода журналы килеп тора. Теләкләренә каршы килгән юк. Нәрсә телиләр, шуны кияләр, кая телиләр, шунда баралар, кайчан телиләр, шунда өйгә кайталар. Төнге сәгать бердә дә, икедә дә, әле менә күптән түгел, Рамазан аенда төнге сәгать дүрттә дә кайттылар. Соң йөрсеннәр! Ник тыясыз? Гүләйт итсеннәр кичләрен! Яшь чаклары, темпераментный чаклары. Менә безнең кебек картаеп, буыннары каткач та өлгерерләр әле җокларга. Без әнкәсе белән шул балаларга куанып яшибез инде бу дөньяда. Заман дип бик алай алга да чапмыйбыз, заманасыннан бик алай артка да калырга теләмибез. Эштән бушаган арада икебез дә татарча китаплар, журналлар, гәҗитләр укыштыргалыйбыз. Икебез дә хатын белән бәләкәйдән үк Габдулла Тукайның Шүрәлесенә гашыйкбыз. Туган якларны, авылны искә төшерә, рәхәт хатирәләр дөньясына алып китә шул Шүрәле шигыре. Әле менә Шүрәленең яңа китабы чыккан икән. Китап кибетенә керү белән сатып алып кайттым. Тышына зур итеп Шүрәле рәсеме төшереп куйганнар. Эчендә дә матур-матур рәсемнәр. Хатын белән укып чыктык, рәсемнәрен карап ләззәтләндек. Ул да булмады, шау-гөр килеп балалар кинодан да кайтып керделәр. Кызым чалбарын сала алмыйча зарланып алды. Балагы тарырак икән, ботына сыймый. Ә улым көзге каршысына килеп басты да, беләк буе үстергән сакалын сыпыра-сыпыра кара кайгыга батты. Сөйгән кызы Мришадә, Мөршидә дигәне, Муенына аскан медальонына салып кую өчен малай сакалының өч бөртек җонын җолкып алган. Кадерләп үстергән сакалны сирәгәйткән. Кызыйның хоббисы шул икән. Йөргән җегетләренең сакал җонын медальонына җыя. Әй, балалар, балалар! Бар иде бит сезнең кебек юктан гына зар елаган вакытлар. Чабата бавы өзелсә дә, утын ярганда балта сабы сынса да җылый идек. Зарлана идек. Һәр замананың үз мәшәкате, үз зары шул. Чишенеп ташладылар да болар, бүген килгән мода журналларына ташландылар. Без әнкәләре белән, аларга комачауламас өчен, кухняга чыгып чәй әзерли башладык. Үзебез чәй әзерлибез, үзебез шыпырт кына тегеләр сөйләшкәнгә колак салабыз. Чаштыр-чоштыр журнал актардылар да болар, кинәт кенә тынып калдылар. Бераз гына тын торганнан соң улым, нәрсәгәдер сокланып, Вот это да! дип сузды. Смотри, Фре-дуа! Фәридәне иптәш кызлары шулай дип йөртәләр безнең хәзер Татарстанның башкаласы Казан шәһәрендә. Фре-дуа! Вот это шуба! Ой, Браун! Монысы улымның исеме була инде, Борһан. Ой, Браун, это же натуральный мех, дип чәрелдәде кызым. Это макси-шуба! С ног до головы без пуговиц. Вот это шуба! Бетте баш. Яңа килгән журналдан тун модасы күреп алдылар болар. Җитмәсә, натуральный мех ди бит әле. Хәзер тун сорап җанга тия башлаячаклар. Бер 800 мең тәңкәсез котылырга да уйлама. Ул да булмады, сөекле Браунымның тавышы ишетелде. Әйткү! О, әйткү! Кил әле! Олы якка чыксам, кызым белән улым өстәл өстендә яткан Шүрәле китабы тышына караганнар да катканнар. Икесенең дә күзләрендә очкыннар ялтырый. Мин керүгә улым тезеп тә китте. Әйткү! Бу, дядя Тукай шундый шуба киеп йөргәнме? Дядя Тукай бик модный поэт булган, да? Уже ул заманнарда ук, до революции булган безнең мода, да? Дядя Тукайны модно киенгәнгә, оригинально киенгәнгә яратмаганнар, да? Атька, җаным, мин дә хочу шундый шуба кияргә. Кызым да абыйсыннан калышмаска теләп, мин тоже шундый шуба, миңа да купи, папочка, дип муеныма килеп асылынды. Мин кинәт көлеп җибәрдем. Һай балакайларым, һай сабыйларым минем. Нинди шуба булсын ди бу? Бу бит Шүрәле. Габдулла Тукай абыегыз язган пәри, җен. А, нинди джин? Джин это американский эчемлек. Мин аны беләм, эчеп караганым бар. А бу шуба. Шуба а-ля шер, да? А, то есть шраля. Шраля түгел, Шүрәле. Кызым бераз Шүрәленең койрыгына карап торды да, «Папочка, а что это за пояс?» дип сорады. Пояс түгел, кызым, койрык ул, койрык. А нәрсә ул, күрек? Күрек түгел инде, койрык. Сыерда, ишәктә була торган бер әгъза, хвост. Улым койрыкка кул гына селтәде. Папочка, мне курик не надо. Курик утырырга мешать итә ул. Шуннан соң мин балаларыма Шүрәленең бернинди дә мода түгеллеген, аның әкияти бер персонаж, әдәби әсәр персонажы икәнен аңлаттым. Башсыз түгелләр бит, аңладылар. Шундый кызыклы образ сурәтләгәне өчен татар халкының бөек шагыйре Габдулла Тукайга сокландылар. Ләкин аларның күңелләрендә бер генә нәрсә үзгәрешсез калды, ул да булса Аляшыр тибындагы тун киясе килү теләге. Мин аларның бу теләкләренә берничек тә каршы килә алмадым. Нишлисең, хәзерге заманның шәһәр җирендә яшәүче кайбер татарча белми торган, үз телләрен, ана телләрен оныткан, ана телләрен саткан кайбер мода артыннан куучы яшьләрнең теләгенә каршы килеп буламы соң? Мең җәфа белән кәҗә тиресе табып, үзегез беләсез инде, кәҗә тиресенең җоннары Шүрәленеке кебек, әленке-салынкы тора. Икесенә дә пардан тире чалбар һәм изүләре молния белән каптырмалы кәҗә тиресеннән тужуркалар тектердем. Балаларымның дус-ишләре бу киемнәре күрүдән шартлый яздылар. Барысы да ата-аналарыннан шундый тун дауладылар. Озакламый безнең Советлар Союзында яшәүче җиде миллионлы татар халкының өчтән бер өлеше кәҗә тиресеннән теккән чалбар һәм тужурка киеп йөри башласалар, бер дә гаҗәпләнмәгез. Бу минем сөекле балаларым уйлап тапкан а-ля шыр модалы тун булыр, Шыраля. Римзил Вәлиев, Дамир Гыйсметдинов, Менә сиңа кодагый. Кадерле кодалар, кодагыйлар, кодачалар! Менә шушы матур туйда утырган туган-тумачаларга үзебезнең гаиләбез турында сөйләп китим әле. Без үзебез Татарстан җиреннән, гаиләбез ишле. Дөресен әйтергә кирәк, минем хатын ике тапкыр бәбиләде. Аларны тасмалы юрганнарга гына төреп алып кайтты. Алтыны. Башта өч малай, икенче барганда өч кыз туды. Бу хәлне ишеткәч, шатлыктан үземә скорый помощь чакырттым. Бүлнистән әнкәсе белән бер көнне чыктык. Ул роддомнан Гөлнур, Гөлназ, Гөлшат белән, ә мин реанимациядән микроинфаркт белән. Соңыннан бер журналист килеп минем белән кызыксынып та йөрде. Янәсе, бу уңышларыбызның сере нидән гыйбарәт? Мин үзем турыдан бәрә торган кеше. Бик тырышып эшләргә кирәк, энекәш, дип җавап бирдем. Өч бөркет үстердек, агай-эне, ә өч аккошыбыз да канат чыгаруга ук ерак ирләргә, ай, гафу итегез, ерак илләргә оча башладылар. Хатын борчыла. Татарга гына чыксалар ярар иде, үзебезчә гәпләшеп, үзебезчә җырлашып яшәр идек, ди. Гөлнурның БАМга баруы булды, урыс егете Әндригә чыгуы булды. Нишләмәк кирәк, киптергән каз, җиләк кага кыстырып киттек Себер аръягына, бер атна кунак булдык. Кушайте, кушайте, дип өзгәләнеп кыстагач, әнкәсе Кош ите икән бу, дип сыйланды. Үзегез беләсез инде нинди җанвар ите икәнлеген. Шундый күнекте үзе, кайткач та теге симез кошның ботын таптыра. Гөлназыбызга грузин егете күз салган, хәтта тотлыга башлаган бичара. Көн саен кочак-кочак чәчкә ташый икән бу базардан. Гаградагы Сусаганашвили кода белән ал да гөл торабыз. Бер генә тапкыр үпкәләштек. Ул да булса, мин курортка баргач, Сусаганашвили кода кызып китте, гарьлегеннән шартлый язды. Путевкамны вак кына кисәкләргә ерткалады да үземне өйләренә алып китте. Менә шуннан бирле инде хәзер курортка путевкасыз гына йөрибез. Бөтен авыл белән. Бер заман төпчек кызыбыз хәбәр салды, Киявегез, башкорт егете, Асылгуҗа була. Мин иртүк торып чаптым китап кибетенә. Татарча, башкортча сүзлек кирәк, яңа кодаларыбызның гореф-гадәтләрен, телләрен өйрәнәсе бар, дим. Ә китап сатучылар аптырап калдылар, андый сүзлек бездә юк, диләр. Әһә, мин әйтәм, минем шикелле Уфага туйга баручылар күп икән. Башкорт бит ул бөтенләй ишетмәгән халык түгел, ничек тә аңлашырбыз. Казан-Уфа поезды белән ярты дөньяны урап килеп җиткәнче уф иттек. Ә инде Уфа каласының урамнарын, Бакратка менгән Салаватны, Урал тугайларын күргәч, ах иттек. Уфага килеп төшү белән чыгарып салдык яссык зурлыгы чәк-чәк. Хуҗалар мактап кабул итеп алдылар да үзләренең бавырсагын чыгардылар. Кая монда бавырсак, кая монда чәк-чәк, һич аермассың. Бәлеш, гөбәдия белән дә шаккатырып булмады. Шуннан сөйләп киттем үзебезнең милли Сабан туены. Дөрес үткәрәсез икән, диде кода, нәкъ бездәгечә. Сөлгеләр тагып җигелгән атларда кәләш төшерүләрен сөйләдем, исләре дә китмәде. Сөйләшүләре, көлешүләре безнең кебек, гореф-гадәтләре безнең белән уртак. Аңламассың, кем монда татар да, кем башкорт. Сорап булмый бит инде паспорт. Шуннан агайне, китте бию, китте җырлау. Аягыңның үкчәсе, гармунның төймәсе түзсен. Берсе әйтә, әйдә, үзебезнең башкорт йырын йырлаек. Һәм яңгыратты болар күбәләгем-түгәрәгемне. Ярый, мин әйтәм эчтән генә, бездә җыр бетмәгән, якын итсәгез, җырлагыз туйганчы. Һәм тансыкка булсын дип, үзем яраткан җырны суздым. Ак чабата аек, чабата башы кыек, Сызылып үскән кара мыек ничек үбәрсең кыеп? Өр-яңа башкорт кода минем борынга чиртмәкче, Күпереп торган кымызны җырлап миңа бирде. Сарман буйкайлары көен Сакмар буйкайлары дип үзгәртеп. Мин бу наянлыкка да үпкәләмәдем һәм үзебез яраткан кышкы романсны җавап касәсен суздым, шул туры биядән савылган шампанское белән инде. Кодагыебыз күзен челт тә йоммыйча, Һез искә алыгыз яшьләй һөйгән, беренче яраткан ярдарды, дип сузып җибәрде. Шулай таңга кадәр сузылды ул җырлар ярминкәсе, тәки бүлешеп бетеп булмады. Сүзләрен, әйтик, Мостай Кәрим язган, көен Сара Садыйкова. Бүлеп кара син ул җырны. Бергәләп, күмәкләп җырларга туры килә инде, агай-эне, башка чарасы юк. Тормыш шулай күңелле. Сездән көй, бездән моң, бездән кыз, сездән егет, сездән фәлән, бездән төгән, сез ишеткән, без күргән, менә сиңа кодагый. Минем йөрәгем. Агыйделгә батмас алдын каенын сайлап кына, Яннарыңа барыр идем кош булып сайрап кына. Эх, дала, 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 ике беләгем, нигә дала, нигә яна икән минем йөрәгем? Агыйдел суы тибрәлә, уртасында тау булса, суга салсаң калкып чыгар, безгә насыйп яр булса. Эх, дала, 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 ике беләгем, нигә дала, нигә яна икән минем йөрәгем? Җилкәйне кичкәндә җырлыйм ишкәк ишкәндә Өзелә үзәк яна йөрәк сез исемә төшкәндә Эх, талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем Эх, талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә яна икән минем йөрәгем Эх, талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә яна икән минем Әйе, чибәрләрне сайлау жюри өчен дә бик кыен булды шул. Монда бит тик буе зифа, бите матур гына булуы җитмәде. Телне дә белсен, тавышы, моңы да булсын, биергә дә оста булсын. Әле бит чит илгә барып, татар хатын-кызларын вәкилчелек итәчәк шушы чибәрдән тапкырлык та, акыллылык та таләп ителде. Ай-һай, биргән балларны ничәмә мәртәбә алмаштырырга туры килде. Нәтиҗәдә, жюри Гөлназ Салахова исемле казанлы туташны Нәврүз чибәренә лаек күрде. Шулай, беренче һәм икенче чибәр Австралиягә китәчәкләр. Ә Казахстаннан Алма-Атадан килгән Лилия Гарифуллина жюриның аеруча дикъкатен җәлеп итте. Лилиянең телебезне, гореф-гадәтләребезне яхшы белүе, аның татар хатын-кызына хас тыйнак, матур хәрәкәтләре, тавышы бик күпләрне хәйран итте. Лилия Гарифуллина Сөембикә журналының махсус бүләге белән бүләкләнде. Мин кызы Лилияне ерак Казахстаннан Нәүрүз чибәре конкурсына китергән Мөхәммәтдин ага Гарифуллин белән танышып киттем. Ул Казахстанда 360 мең, Алма-Атада 47 мең татар яши дип әйтте. Кызганыч ки, милләттәшләребез анда телләрен югалта, руслашып баралар икән. Мөхәммәтдин ага татар балалары өчен ана теле һәм әдәбияты түгәрәген инде өченче ел оештыра икән. Ул миннән, Тапшыруларыгызда күбрәк татар музыкасы җибәрегез, дип үтенде. Мөхәммәтдин ага, сезне шушы бәйрәм вакытында чибәрләрнең бик еш җырлаган, бик популяр булып киткән җыр белән сәламлыйм. Аерылмагыз! Күл өстендә ялгыз аккош Каерылган канатлары, Канатларны каера ул, Аерылу сәгатьләре. Аерылмагыз, аерылмагыз, Булса да сәбәпләре, Канатларны каера ул, Аерылу сәгатьләре. Аерылмагыз, аерылмагыз, Булса да сәбәпләре, Канатларны каера ул, Аерылу сәгатьләре. Аккошны пар итмәс сагыш, Ялгыз канат какса да, Без дә бергә була алмадык, Сулар үргә акса да. Ялгыз аккош күргән саен Өзелә үзәкләрем, Нигә соң бергә чакларның Белмибез кадерләрен. Ялгыз аккош саен Өзелә үзәкләрем, Нигә соң бергә чакларның Белмибез кадерләрен. Сөялдем нәзек талларга, Белмәдем бөгеләсен. Бөгелгән талларга карап, Үзәгем өзеләсен. Талларга карап моңаям, ялгыз минутларымда. Бер ялгызымны яндырма мәхәббәт утларында. Талларга карап моңаям, ялгыз минутларымда. Бер ялгызымны яндырма мәхәббәт утларында. Ayrılmağız, ayrılmağız, bulsa da sebepleri, kanatlarını ayıralım, ayrılav sebepleri. Ayrılmağız, ayrılmağız. Bulsa da sebepleri. Киләсе Нәврузда очрашырбыз дигән өметтә калам. Хушыгыз. Татар дөньясыннан хәбәрләр. Хәзер Калифорниядән һәм Татарстаннан хәбәрләр белән беррәттән татар музыкасы ишеттерәчәкбез. Сүзне Фәридә Хамиткә бирәм. Сәлам, кадерле милләттәшләр! Вакыт бик тиз үтә. Менә изге Рамазан ае да үтеп бара. Финляндия татарларының бу айдагы җәмгыяви эшчәнлекләре бик чикләнгән. Финляндиядәге хәбәрчебез, Һәр кич тәравих намазына йөрибез, Һельсинкидагы имамыбыз Рамазан ае уңае белән татарларнын укмашып яшәгән Тампере, Турку кебек шәһәрләргә барып, вәгазьләр сөйләп кайтты, дип белдерде. Финляндиядә төрле социаль вакыйгалар бәйрәм белән бергә башланып китәчәк. Чәй кичәсе һәм Йосыф илә Зөләйха спектакле безгә мәгълүм булган чираттагы вакыйгалар. Калифорния татарларының безгә килеп җиткән айлык информацион бюллетенендә дә татар халкы 11 апрельдә кичке тугызынчы яртыда татар оешмасының бинасында Кадер кичәсенә чакырыла. Бюллетень бәйрәм намазы 16 апрельдә сәгать 8:30да җәмгыять бинасында укылачак һәм шул ук көнне кичен җиденче яртыда чәй кичәсе үткәреләчәк дип хәбәр итә. Информацион бюллетеньдән башка хәбәрләргә күчмәстән элек музыкаль тәнәфес. Иртә тора бабай, иртә тора әби, авыз ачалар, бер көнне үткәрми. Гөрли самавары, дөрли майлы коймак, чәйне эчә картлар бик тыйнак. Бер туктаусыз ашап, бер туктаусыз эчеп, җирдә күп кеше азган, әмма артыгын ашатмый, чир бәладән саклый мөселманны Рамазан. Мөселманны саклый ул Рамазан. Мөселманны саклый ул Рамазан. Ияреп бабайга тора бер малай да, гает тотып эшли, бакчада, сарайда. Күңел кертән таза, буш булса ашказан, яшьләргә дә бәйрәм Рамазан. Бер туктаусыз ашап, бер туктаусыз эчеп, җирдә күп кеше азган, әмма артыгын Артыгын ашатмый чир бәладән саклый мөселманны Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Ислам халык дине иллагына түгел, вәгазен намазын кабул итсен күңел. Нурга колак салма, сәхәреннән калма. Субханалла, Алла, машалла. Бер туктаусыз аша, бер туктаусыз эчеп җирдә күп кеше азган. Әмма артыгын ашатмый чир бәладән саклый мөселманны Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Мөселманны саклый Рамазан. Мөселманны Калифорния татарлары күптән түгел генә үткәргән сайлауларда җәмгыятьнең президенты итеп Рөштү Аги әфәндене, вице-президент итеп Туран Килкине сайлаганнар. Финанс эшләрен Фуат Садри алып барачак. Культура, мәдәни эшләр белән Мурат Зилинки шөгыльләнәчәк. Зират эшләре өчен Таһир Дәвалшах җаваплы булачак. Февральнең бишендә Калифорниядә безнең әниләрнең укытучысы булган, диаспорадагы татарларның хаклы хөрмәтен казанган Разия ханым Дәүләт вафат булган. Туфрагы җиңел, урыны җәннәттә булсын. Информацион бюллетень Лос-Анджелеста яшәүче бер әгъзаның Кырым татарлары турында җибәргән газет мәкаләсен дә кыскартып басып чыгарган. Британ газетасы Индепендентта басылып чыккан мәкаләдә Кырым татарларының фаҗигале язмышы сурәтләнә. Алар 47 ел элек Сталин тарафыннан туган җирләреннән Урта Азиягә сөрелгән иделәр дип язылган. Британ газетасының язуынча, 120 мең татар Кырымга кайткан. Кайтучыларның тормышы җиңел түгел. Ялтада руслар Кырым татарлары яшәгән урыннарга һөҗүм итеп, аларның игеннәрен, төзә башлаган йортларын яндырганнар. Мустафа Җәмилев җитәкчелегендәге Кырым милли хәрәкәте совет хакимиятләре тарафыннан аз булса да таныла башланды. Кырым татарлары киләчәктә үз автономияләрен торгызуны өмет итәләр. Кырымда 146 кешелек парламентта бер генә кырым татар вәкиле дә юк. Британ газетасы Independent әнә шулай дип язган. Информацион бюллетеньне чыгаручылар редколлегиягә өч яшь иптәш кушылды, бу киләчәк өчен өмет бирүче, шатландыручы бер күренеш дип белдерәләр. Информацион бюллетень Казаннан Ватан җәмгыятеннән алган хатны инглизчәгә тәрҗемә итеп басып чыгарган. Анда Ватан җәмгыяте июньнең 21-ннән алып июльнең 3-енә кадәр дөньяның барлык илләрендә, шул санда Калифорниядә яшәүче татарларны Казанга Сабан туена кунакка чакыра дип язылган. Информацион бюллетень кунаклар Мәскәүгә июньнең 18-е белән 20-се арасында барырга тиешләр һәм аннан кайту билетларын 3 белән 5 июль көннәре өчен аерырга тиешләр дип белдергән. Ватан җәмгыятенең вәкилләре Мәскәүдән Казанга барырга булышлык күрсәтәчәкләр дип әйтелгән. Кунакларның Казанда Нарат исемле лагерьда яисә таныш кардәшләр янында торулары мөмкин дип әйтелгән. Түләнәчәк бәя, Казанда нәрсәләр эшләячәкләре турында мәгълүмат бирелгән. Музей, тарихи урыннар, театр, концертлар планланган нәрсәләрнең тик бер өлешен генә тәшкил итә. Балык тоту, тирә-яктагы авылларга бару-кайту, пикник һәм башка активитетлар, дип язган информацион бюллетень. Күбрәк информация һәм кирәкле чакыру кәгазьләре өчен Казандагы Ватан җәмгыятенә мөрәҗәгать итегез диелгән һәм оешманың адресы кисеп конвертка ябештерерлек итеп басылган. Бу бюллетеньнең халыкка күрсәткән кулайлык. Программабызны Илһам Шакир башкарган Китмә исемле парча белән дәвам итәбез. Йөрәкләрдә аерылмасын, Канатларда каерылмасын. Аны ташлап китмә, китмә. Ул бит синең яшьлек таңың, Өзелеп сөйгән тәүге ярың. Боектырма, ялгыз итмә. Ул бит синең яшьлек таңың, Өзелеп сөйгән тәүге ярың. Боектырма, ялгыз итмә. Еракларга китеп кенә онытырсың ничек кенә. Зәңгәр кичләр, уртак исләр, язгы сулар аккан чакта, гөлләр чәчәк аткан чакта, йөрәккәем, синсез нишләр? Бергә чаклар нинди ямьле, Яннарында бул син мәңге. Сайрар гына кошкаеңның Үзәккә өзелмәсен, Күз яшьләре түгелмәсен. Җанда якын дускаемны, Үзәккә өзелмәсен, Күз яшьләре түгелмәсен. Җанга якын дускаемны, Җанга якын дускаемны. Калифорниядән килгән информацион бюллетеньдә тагы Канададан Шамил Бикбайдан килгән бер хат басылып чыккан. Шушы хатны татарчага тәрҗемә итеп укып бирәм. Әле генә 100 яшен тутырган, Канадада, Монтреальдә яшәүче милләттәшебез Хасан әфәнде Бикбай озын һәм бәхетле гомремне татар ашларыннан бер көн дә ваз кичмичә ашап килүемә һәм татар гореф-гадәтләрен бик нык үтәвемә бурычлымым дип белдергән. Хасан әфәнденең 100 яшь тутыруы уңае белән Монтреалда бик зур туган көн бәйрәме үткәрелгән. Шушы бәйрәмгә якын һәм ерак кардәшләр, танышлар, шулай ук Канаданын җәмгыяви тормышының күренекле әгъзалары катнашканнар. Хасан әфәнде 100 яшендә булса да, аның хәтере, сәламәтлеге искиткеч яхшы икән. Ул рус чары, Распутин, революция, сугыш һәм сугыштан соңгы конфликтлар турында сөйли икән. Хасан әфәнде дүрт император, Мейҗи, Тайшо, Хирохито һәм, әлбәттә, курчак патша Пуюны бик яхшы хәтерли икән. Туган көннен көтелмәгән вакыйгасы бу булган. Почтальон, ишекне шалтыратып, премьер-министр һәм Канада генерал-губернаторыннан тәбрик телеграммасы һәм Британия патшабикәсеннән туган көн тәбриге китергән. Хатта әнә шулай дип язылган. Информацион бюллетень, без хатны булганы кебек, үзгәртми, бернәрсә өстәмичә басып чыгардык дип белдерә. Белмим, Британия патшабикәсеннән туган көн тәбриге алган башка бер милләттәшебез бармы-юкмы, монысын әйтү кыен. Әмма без Хәсән әфәнде Бикбайга озын гомер телибез. Һәм шушы көннәрдә Хәсән әфәнде кебек туган көннәрен үткәрүче милләттәшләребезне Регина Сәйфи җырлаган Сине генә көтәм исемле җыр белән котлыйбыз. Энҗе Мөкминова сүзләре, Алмаз Монасипов музыкасы. Бу көннәрдә бөтен төрки дөньясы Исмаил Гаспралының тууына 140 ел тулуны билгеләп үтә. Казанда да Гаспралы һәм татар иҗтимагый-мәдәни хәрәкәте исемле фәнни конференция үткәрелергә тиеш иде. Безгә хәбәр ителгәнечә, шушы конференция Ибраһимов исемендәге Тел-әдәбият институты, Казан дәүләт университеты, Татарстан Язучылар берлеге, Татар мирас фонды һәм Азатлык яшьләр берлеге тарафыннан оештырылган булырга тиеш. Шул ук көнне Ленин үзәк музеенда җомга кичләренең чираттагы кичәсе Исмаил Гаспралының тууының 140 еллыгына багышланган әдәби-музыкаль мәҗлес булып үтәргә тиеш иде. Аңа Кырым татарларының музыка төркеме дә катнашачак иде. Конференция һәм кичә ничек булып үткәндер, бу турыда киләчәк тапшыруларыбызда хәбәр итәрбез дигән өметтә калабыз. Татар дөньясыннан хәбәрләрне Мирсәгыйть Сөнгатуллиннын башкарган Халык җыры белән тәмамлыйм. Сау булыгыз, киләсе очрашуга кадәр. Әлкием, әллием, бәллием, Син мине таң белән уяттың. Язмышым бу җирдә башланды, Син мине дөньяга озаттың. Әлкием, әллием, бәллием, Син минем балачак бишегем, Күңелдә мәңгелек исләрем, Йөрәктә яшилә исемең. Күңелдә мәңгелек исләрем, Йөрәктә яшилә исемең. Әнкәем нан биргән кулыма, Су биргән Чирмешән елгасы, Яктырак, җылырак шикелле Әлкинең үзенең кояшы. Әлкием, әллием, бәллием, Син минем балачак бишегем, Күңелдә мәңгелек исләрем, Йөрәктә яшилә исемең. Күңелдә мәңгелек исләрем, Йөрәктә яшилә исемең. Китсәм дә мин тагын каядыр, Әлкине сагынып җырлармын. Гафу ит, туган ягуларны, Яңадан кайтмас юлларым. Әлкием, әллием, бәллием, Син минем балачак бишегем, Күңелдә мәңгелек исләрем, Йөрәктә яшилә исемең. Күңелдә мәңгелек исләрем, Йөрәктә яшилә исемең. Сез Татар дөньясыннан хәбәрләр программабызны тыңладыгыз. Аны Фәридә Хамит әзерләде һәм укыды. Яза яисә шалтырата аласыз. Адрес һәм телефон номерыбызны программабызның азагында язып ала беләсез. Хәзергә сау булыгыз. Тулы йөрәгемә, Наз тулы йөрәгемә. Бу Бу атнадагы яшьләр өчен программабызны Фәридә Хәмид әзерләде. Дикторлар Фәридә Хәмид һәм мин Хәйретдин Садыйк. Азатлык радиосы сөйли. Яшьләр өчен музыкаль сәяхәт һәм төрле хәбәрләр. Исәнмесез, мин Хәйретдин. Һәм мин Фәридә. Хөрмәтле тыңлаучылар, сездән килгән кайбер хатлар Татарстанда яисә башка төбәкләрдә яшәүче татарларның чит илләрдә, Америка Кушма Штатларында, Япониядә, Төркиядә, Австралиядә яшәүче татарларның тормышлары белән кызыксынуын, милләттәшләребез белән контактка керергә теләвен чагылдыра. Бу, табигый бер хәл. Аллага шөкер, вазгыять бераз үзгәрә төште. СССРдан чыгу да, анда керү дә бераз кулайлашты. Ләкин әлегә шушы контактлар бик чикләнгән. Без, шушы ихтыяҗны күздә тотып, ара-тирә безгә килеп җиткән мәгълүматларны сезгә ишеттерергә тырышабыз. Шунлыктан бүгенге программабызда АКШның Калифорния штатында һәм Финляндиядә яшәүче татарларның соңгы вакытлардагы эшчәнлеге турында кыскача мәгълүмат биреп китәргә булдык. Музыка өлешендә исә Сан-Франциско һәм Һельсинкидагы үз эшчән җырчыларыбыз башкарган татарча, төрекчә һәм инглизчә җырлар тыңлатачакбыз. Үзегез дә ишетеп белә торгансыздыр. Америка Кушма Штатларының Калифорния штатында байтак кына татар яши. Аларның зур күпчелеге Сан-Франциско тирәсендә Берлингейм дигән шәһәрчектә яшиләр. Шушы милләттәшләребез моннан 30-40 ел элек Ерак Шарктан, Япония һәм Кытайдан килеп монда урнашкан. Алар үзара бик аралашып яшиләр. Милли аң һәм милли хисне яшәтергә тырышалар. Татарлар елына бер мәртәбә Шарк кичәсе үткәрәләр. Тукайның туган көнен зур бәйрәм итәләр. Әлбәттә, дини бәйрәмнәребезне дә билгеләп үтәләр. 1989 нчы елдагы Шарк кичәсе Сан-Францискода булган зур җир тетрәү сәбәпле, быел февраль аеның өчендә үткәрелде. Анда 300 дән артык татар катнашкан. Татарча җыр-биюләрдән тыш, милли ашларыбыз өстенлек иткән буфет та булган. Хәзер сезгә Сан-Францискода яшәгән бер татар ханым Өмет Аги тарафыннан башкарылган О каранлык гәҗәләр, шул караңгы төннәр исемле төрек җырын тапшырабыз. O karanlık gecelerde Senin için ağladım ben durmadan Yalvarırım duy da sesimi gel artık Senin için çarpan kalbim durmadan O yabancı sevgilerde Ben de seni bulamazsın ne yapsan Dünya yepyeni bir dünya olacak Ekran bana döner benim olursan Çaresizim bomboş o kalbim Yalnızlık ne zormuş onu ben bilirim Çaresizim bomboş o kalbim Yalnızlık ne zormuş onu ben bilirim Çok yalnızım. karanlık gecelerde senin için ağladım ben durmadan. Yalvarırım duy da sesimi, gel artık. Senin için çarpan kalbin durmadan. Çaresizim bomboş o kalbim, yalnızlık ne zormuş onu ben bilirim. Çaresizim bomboş o kalbim, yalnızlık ne zormuş onu ben bilirim. Çok yalnızım o yabancı sevgilerde, ben de seni bulamazsın ne yapsan. Dünya yepyeni bir dünya olacak, tekrar bana döner, benim olur sen. Әйе, Өмет ханым татар. Хәзер Сан-Францискода яшәүче Өмет Аги Япониядә туып үскән. Ул андагы телевидениедә байтак кына вакыт махсус программа да алып барган. Өмет ханым Сан-Францискодагы татар кичәләрен матур тавышы белән моңландыра. Шулай, дөньяның төрле өлешләрендә таралып яшәгән татарлар, яшәгән илләрендә үзләрен кабул иттереп, җирле телне яхшы итеп, акцентсыз сөйләргә өйрәнеп, телевидениедә программалар да алып баралар. Сүз арасында шуны да әйтеп узыйк. Япония телевидениесының 50-60 еллардагы иң танылган политик комментаторы да татар булган. Өмет ханым безнең үтенечебезне кире какмыйча, шушы кассетаны тутырып җибәргәнегез өчен күп рәхмәт. Иншалла, киләчәктә дә шулай элемтәдә торырбыз. Инде Өмет Аги башкарган Over the Rainbow исемле җырны тыңлыйк. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly, birds fly over the rainbow. Why then, why can't I? Someday Финляндиядәге татарларның үзешчән музыка төркеме Казан халкына таныш. Башкарма исемле шушы төркем 1989 елда Казанда булып киткән иде. Менә шушы төркем күптән түгел генә Казанга гастроле турында бер видеотасма әзерләп сата башлады. Шушы видеотасмада төркемнең Кургашта һәм Казанда биргән өч концертыннан өзекләр кертелгән. Анда Казан шәһәренең урамнары, тарихи урыннары күренә. Тасмадан халыкның шушы концертларга күпләп килгәне аңлашыла. Концертка яшьләр дә, бала-чага да, хәтта бик күп картлар да барган. Видеотасмада концерт турында фикере соралган бер кунак, Фин татарларына рәхмәт яусын. Ана телләрен дә, диннәрен дә онытмаганнар. Казанлыларга үрнәк булып торалар, дип белдерүе дикъкатебезне җәлеп итте. Өч гитар һәм ике солисткадан торган башкарма төркеме тарафыннан башкарылган Кайчан гына килерсең исемле җырны тыңлыйк. Солист Дина Азиз. Кайчан гына килерсең син, Күзләреңә генә карар идем. Бер сүз әйтмәсәң дә күзләреңнән Аңлар идем сине, аңлар идем. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Кайчан гына килерсең син, Газап утларында янмас идем, Ялкыннарын җил-давылга биргән, Учак көннәренә калмас идем. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Башкарма соңгы вакытларда Финляндиядә бик популяр булып китте. Һәвәскәр төркемнең борынгы татар җырларын электрогитарлар белән яңа стильдә башкаруын финнәр яратып тыңлыйлар. Алар 6 декабрьдә Финляндиянең Бәйсезлек көне уңае белән үткәрелгән зур концертка катнаштылар. Матбугат бик югары бәя биргән шушы концертта башкарылган композитор Луиза Батыр-Болгариның Мин сине шундый сагындым исемле җырын тыңлыйк. Мин сине шундый сагындым, Сизәрсең микән шуны? Ак бураннар урап алса, Табасың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, Карама җилләренә. Җыр булып килеп керерсең, Наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә. Җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Мин сине шундый сагындым, күзләрем шуңа моңлы. Ай, болытлар капласа, табарсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә. Җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына Хөрмәтле тыңлаучылар, теләкләрегез булса, безгә яза яисә шалтырата аласыз. Адрес һәм телефон номерыбызны программабызның азагында язып ала беләсез. Хәзергә сау булыгыз. Тулы йөрәгемә, наз тулы йөрәгемә. Азатлык радиосы сөйли. Яшьләр өчен музыкаль сәяхәт һәм төрле хәбәрләр. Исәнмесез, мин Хәйретдин. Һәм мин Фәридә. Хөрмәтле тыңлаучылар, сездән килгән кайбер хатлар Татарстанда яисә башка төбәкләрдә яшәүче татарларның чит илләрдә, Америка Кушма Штатларында, Япониядә, Төркиядә, Австралиядә яшәүче татарларның тормышлары белән кызыксынуын, милләттәшләребез белән контактка керергә теләвен чагылдыра. Бу табигый бер хәл. Аллага шөкер, вазгыять бераз үзгәрә төште. СССРдан чыгу да, анда керү дә бераз кулайлашты. Ләкин әлегә шушы контактлар бик чикләнгән. Без шушы ихтыяҗны күздә тотып, ара-тирә безгә килеп җиткән мәгълүматларны сезгә ишеттерергә тырышабыз. Шунлыктан бүгенге программабызда АКШның Калифорния штатында һәм Финляндиядә яшәүче татарларның соңгы вакытлардагы эшчәнлеге турында кыскача мәгълүмат биреп китергә булдык. Музыка өлешендә исә Сан-Франциско һәм Хельсинкидәге үз эшчән җырчыларыбыз башкарган татарча, төрекчә һәм инглизчә җырлар тыңлатачакбыз. Үзегез дә ишетеп белә торгансыздыр. Америка Кушма Штатларының Калифорния штатында байтак кына татар яши. Аларның зур күпчелеге Сан-Франциско тирәсендә Берлингейм дигән шәһәрчектә яшиләр. Шушы милләттәшләребез моннан 30-40 ел элек Ерак Шарктан, Япония һәм Кытайдан килеп монда урнашкан. Алар үзара бик аралашып яшиләр. Милли аң һәм милли хисне яшәтергә тырышалар. Татарлар елына бер мәртәбә Шарк кичәсе үткәрәләр. Тукайның туган көнен зур бәйрәм итәләр. Әлбәттә, дини бәйрәмнәребезне дә билгеләп үтәләр. 1989 елдагы Шарк кичәсе Сан-Францискода булган зур җир тетрәү сәбәпле быел февраль аеның 3-ндә үткәрелде. Анда 300 дән артык татар катнашкан. Татарча җыр биюләрдән тыш, милли ашларыбыз өстенлек иткән буфет та булган. Хәзер сезгә Сан-Францискода яшәгән бер татар ханым Өмет Аги тарафыннан башкарылган О Каранлык гeceler. Шул Караңгы төннәр исемле төрек җырын тапшырабыз. O karanlık gecelerde. Senin için ağladım ben durmadan. Yalvarırım duy da sesimi, gel artık. Senin için çarpan kalbim durmadan. O yabancı sevgilerde ben de seni bulamazsın ne yapsan. Dünya yepyeni bir dünya olacak. Tekrar bana döner benim olursan. Çaresizim bomboş o kalbim, yalnızlık ne zormuş onu ben bilirim. Çaresizim bomboş o kalbim, yalnızlık ne zormuş onu ben bilirim. Çok yalnızım o karanlık gecelerde. Senin için ağladım ben durmadan. Yalvarırım duy da sesimi, gel artık. Senin için çarpan kalbin durmadan. Çaresizim bomboş o kalbim, yalnızlık ne zormuş onu ben bilirim. Çaresizim bomboş o kalbim, yalnızlık ne zormuş onu ben bilirim. Çok yalnızım o yabancı sevgilerde. Ben de seni bulamazsın ne yapsan. Dünya yepyeni bir dünya olacak. Tekrar bana döner, benim olursan. Әйе, Өмет ханым татар. Хәзер Сан-Францискода яшәүче Өмет Аги Япониядә туып үскән. Ул андагы телевидениедә байтак кына вакыт махсус программа да алып барган. Өмет ханым Сан-Францискодагы татар кичәләрен матур тавышы белән моңландыра. Шулай, дөньяның төрле өлешләрендә таралып яшәгән татарлар, яшәгән илләрендә үзләрен кабул иттереп, җирле телне яхшы итеп, акцентсыз сөйләргә өйрәнеп, телевидениедә программалар да алып баралар. Сүз арасында шуны да әйтеп узыйк. Япония телевидениесының 50-60 еллардагы иң танылган политик комментаторы да татар булган. Өмет ханым безнең үтенечебезне кире какмыйча, шушы кассетаны тутырып җибәргәнегез өчен күп рәхмәт. Иншалла, киләчәктә дә шулай элемтәдә торырбыз. Инде Өмет Аги башкарган Over the Rainbow исемле җырны тыңлыйк. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon behind me, where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops. That's where you'll find me, somewhere over the rainbow. Финляндиядәге татарларның үзешчән музыка төркеме Казан халкына таныш. Башкарма исемле шушы төркем 1989 елда Казанда булып киткән иде. Менә шушы төркем күптән түгел генә Казанга гастроле турында бер видеотасма әзерләп сата башлады. Шушы видеотасмада төркемнең Кургашта һәм Казанда биргән өч концертыннан өзекләр кертелгән. Анда Казан шәһәренең урамнары, тарихи урыннары күренә. Тасмадан халыкның шушы концертларга күпләп килгәне аңлашыла. Концертка яшьләр дә, бала-чага да, хәтта бик күп картлар да барган. Видеотасмада концерт турында фикере соралган бер кунак, Фин татарларына рәхмәт яусын. Ана телләрен дә, диннәрен дә онытмаганнар. Казанлыларга үрнәк булып торалар, дип белдерүе дикъкатебезне җәлеп итте. Өч гитар һәм ике солисткадан торган башкарма төркеме тарафыннан башкарылган Кайчан гына килерсең исемле җырны тыңлыйк. Солист Дина Азиз. Кайчан гына килерсең син, Күзләреңә генә карар идем. Бер сүз әйтмәсәң дә күзләреңнән Аңлар идем сине, аңлар идем. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Кайчан гына килерсең син, Газап утларында янмас идем. Ялкыннарын җил-давылга биргән, Учак көннәренә калмас идем. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Күңелемдә моң диңгезе Дулкынлана талгын гына. Килер әле диеп көтә-көтә, Гомрем үтә ялгыз гына. Башкарма соңгы вакытларда Финляндиядә бик популяр булып китте. Һәвәскәр төркемнең борынгы татар җырларын электрогитарлар белән яңа стильдә башкаруын финнәр яратып тыңлыйлар. Алар 6 декабрьдә Финляндиянең Бәйсезлек көне уңае белән үткәрелгән зур концертка катнаштылар. Матбугат бик югары бәя биргән шушы концертта башкарылган композитор Луиза Батыр-Болгариның Мин сине шундый сагындым исемле җырын тыңлыйк. Мин сине шундый сагындым, Сизәрсең микән шуны? Мин сине шундый сагындым, Күзләрем шуңа моңлы. Ай, болытлар капласа, Табарсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, Карама җилләренә. Җыр булып килеп керерсең, Наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына Хөрмәтле тыңлаучылар, теләкләрегез булса, безгә яза яисә шалтырата аласыз. Адрес һәм телефон номерыбызны программабызның азагында язып ала беләсез. Хәзергә сау булыгыз. Тулы йөрәгемә, Наз тулы йөрәгемә. Бу атнадагы яшьләр өчен программабызны Фәридә Хәмид әзерләде. Дикторлар Фәридә Хәмид һәм мин Хәйретдин Садыйк.